Рәхимле, шәфкатьле Аллаһ исеме белән башлыйм эшемне. Алиф, лам, мим. Мәгънәсен Аллаһ үзе генә беләдер. Коръәннең Аллаһыдан иңдерелгән хак китап икәнлегендә һич шик юк. Бу китап аның белән гамәл кылучы тәкъва мөэминнәргә хак юлны күрсәтүче һидаяттер. Ул тәкъва мөэминнәр күрмәсә дә күргән кебек Аллаһыга ышаналар. Һәм йөкләтелгән намазларны вакытында укыйлар. Һәм без биргән байлыктан садакалар бирәләр. И Мөхәммәд галәйһиссәлам, ул тәкъва мөэминнәр сиңа иңдерелгән Коръәнгә ышанып, аның буенча гамәл кылалар, һәм синнән элек иңдерелгән китапларга да ышаналар, һәм ахирәткә дә ышанып, аның өчен гамәл кылалар. Ул тәкъва мөэминнәр Раббылары тарафыннан туры юлга күнүчеләр, һәм алар ахирәттә өстенлек табучылар. Аллаһуга, Коръәнгә ышанмаган кафирләрне Аллаһ газабы белән куркытсаң да, куркытмасаң да барыбер. Һич иман китермәсләр. Аллаһу Тәгалә кафирләрнең күңелләренә аңламау, колакларына ишетмәү, күзләренә күрмәү пәрдәсен япты. Һәм аларга ахирәттә улуг газап булыр. Мөселманнар арасында мунафиклар да бар. Алар үзләре Аллаһуга һәм ахирәт көненә ышандык диләр, ышанмаса да. Ул мунафиклар Аллаһуны һәм мөселманнарны алдамакчы булалар, ләкин һич алдый алмаслар. Сизмичә фақат үзләрен генә алдыйлар. Аларның күңелләрендә Аллаһуга каршылык шире бар. Аллаһ аларның каршылык ширләрен арттырды ва аларга ялган сөйләгәннәре өчен ахирәттә газап тиеш. Аларга җир өстендә фитнә чыгарып, кешеләр арасын бузмагыз диелсә, юк, без бузмыйбыз, бәлки төзәтәбез диләр. Аң булыгыз. Шул мунафиклар үзләре дә сизмәстән кешеләр арасын бузып, җир өстендә фәсад кылучылар. Әгәр аларга саф акыллы кешеләр ышанган кебек сез дә саф күңел белән ышаныгыз диелсә, алар без ахмаклар ышанган кебек ышаныйкмы диләр. Әлбәттә, алар үзләре ахмаклар, ләкин белмиләр. Ул мунафиклар мөселманнарга очрасалар, без иман китердек, сезнең белән бергәбез диләр. Әгәр үзләренең шайтан дуслары белән калсалар, без әлбәттә сезнең белән бергәбез, һәм сезнең белән берлектә мөселманнарны мәсхәрә кылучыбыз диләр. Аллаһ аларны үзләрен каты мәсхәрә кылыр, һәм аларны адашу юлында калдырыр, хак юлны таба алмыйча хайран булып йөрерләр. Шул мунафиклар туры юлны ташлап адашу юлын алдылар. Аларга бузык сәүдәләре уңыш һәм файда бирмәде, һәм алар туры юлга күнүче дә булмадылар. Аларның мисалы, караңгы кичтә ут яндырып, үз тирәләрен яктырткан вакытларында Аллаһ утларын сүндереп караңгыда калдырган һич нәрсә күрмәүче кешеләр кебектер. Алар хак сүзне ишетүдән саңгыраулар, хак сүзне сөйләүдән телсезләр, туры юлны күрүдән сукырлар. Алар һидаяткә кайтмаслар. Яки алар караңгы төнне күк күкрәп яуган, яшенле каты яңгыр астында калган кешеләр кебек. Үлемнән, күк күкрәүдән ва яшеннең катылыгыннан куркып, бармакларын колакларына тыгалар куркып. Аллаһ имансызларның бөтен эшләрен чолгап алучы. Яшен уты күз нурларын суырып алырга якынлашты. Яшен уты аларның алларын яктыртса, берничә адым атлыйлар, яшен уты китеп караңгыда калсалар, бара алмыйча туктыйлар. Әгәр Аллаһ теләсә, ишетүләрен һәм күрүләрен алып, аларны колаксыз, күзсез кылыр иде. Әлбәттә, Аллаһ һәр нәрсәгә кадир. И кешеләр, сезне һәм сездән элек булган кешеләрне халык кылучы Аллаһуга гыйбадәт кылыгыз. Аллаһ газабыннан куркучы булу өчен. Сезне халык кылучы Аллаһ сезгә җирне түшәк кылды, өстегезгә күкне бина кылды, күктән яңгыр иңдереп сезгә ризык булсын өчен төрле җимешләр, игеннәр үстерде. Аллаһуга һич кемне, һич нәрсәне тиңдәш, охшаш кылмагыз. Үзегез дә беләсез, аның тиңдәше юклыгын. Әгәр кулыбызга, Мөхәммәд галәйһиссәламгә, иңдергән Коръәннән шикләнсәгез, Коръән сүзләренә охшашлы бер сүрә китерегез, һәм Аллаһудан башка барча ярдәмчеләрегезне ярдәмгә чакырыгыз. Әгәр Коръән Аллаһ сүзе түгел дигәнегез дөрес булса. Бер сүрә китерә алмадыгыз, һәм китерә дә алмассыз. Куркыгыз җәһәннәм утыннан. Аның içində утын булучы әдәмнәр һәм ташлардыр. Ул җәһәннәм Коръән белән гамәл кылмаучы кафирләргә хәзерләнде.
Инде иман китереп изге гамәлләр кылучыларга, әлбәттә, асларыннан елгалар агучы җәннәтләр белән сөенеч бир. Җәннәттә аларның алларына җимешләр китерелгәндә, бу җимешләр без дөньяда ашаган җимешләр диярләр, ләкин аларның тәме башка булыр. Аларга анда һичкемнең никахында булмаган пак хатыннар булыр, алар җәннәтләрдә мәңге калырлар. Аллаһу Тәгалә чебенне вә чебеннән өстенрәк үрмәкүчне мисал итүдә әлбәттә оялмас. Коръәнгә ышанучылар бу мисалны әлбәттә Раббыларыннан дип беләләр. Әмма кафирләр шундый хәшәрәтләрне мисал итеп китерүдә Аллаһуның максаты нәрсә диләр? Аллаһ шундый мисаллар белән күп кешеләрне адаштырыр һәм күп кешеләрне туры юлга күндерер. Ләкин хак юлдан фасыкларны гына адаштырыр. Ул фасыклар Аллаһуга биргән гәһәтләрен бозалар һәм Аллаһу Тәгалә тоташырга әмер иткән нәрсәләрне кисәрләр. Ягъни мөселман булган якын кардәшләрдән һәм Коръән белән гамәл кылучы мөселманнардан аерылалар һәм җир өстендә төрле бузыклык кылалар. Алар һәлак булучылар. И кешеләр, Аллаһуга ышанмаска ничек булдыра аласыз? Сез бит дөньяга килгәнче мәйет идегез. Ул сезне тергезде һәм ул сезне үтерер. Вә ул сезне кыямәт көнне тергезер, аннары аңа хөкемгә кайтырсыз. Ул, Аллаһ, җирдәге барча нәрсәне сезнең өчен халык кылды, соңра күкне төзергә теләде һәм күкне 7 кат итеп төзеде. Ул һәр нәрсәне белүче. Һәм әйтте синең Раббың фәрештәләргә: Мин җир өстендә халифә итеп Адәмне кылмакчымын. Фәрештәләр әйттеләр: Эй Раббыбыз, бузыклык кылучы, сугышып кан түгүче затны җир өстенә халифә кыласыңмы? Без исә сине мактап тәсбихләр әйтәбез һәм сине һәр кимчелектән паксың дип иттиқад итәбез. Аллаһ фәрештәләргә: Дөреслектә мин сез белмәгәнне беләмен диде. Аллаһ Адәмгә исемнәрнең барчасын өйрәтте дә фәрештәләргә әйтте: Әгәр дөрес сөйләүчеләрдән булсагыз, Адәм белгән исемнәрне барчасын әйтеп бирегез. Фәрештәләр әйттеләр: И һәр кимчелектән пак булган Раббыбыз, бездә һич белем юк, мәгәр син белдергәнне генә беләбез, син әлбәттә һәр нәрсәне белүче, хикмәт белән эш кылучысың. Аллаһ Адәмгә әйтте: Фәрештәләргә исемнәрнең барчасын әйтеп бир дип. Адәм исемнәрнең барчасын әйтеп биргәч, Аллаһ фәрештәләргә әйтте: Мин сезгә әйтмәдеммени, җирдәге вә күкләрдәге яшерен нәрсәләрне беләмен, һәм сезнең ачык эшләгән вә яшерен эшләгән эшләрегезне дә беләмен дип. Хөрмәт йөзеннән Адәмгә сәҗдә кылыгыз дип фәрештәләргә әйткән вакытыбызда, алар сәҗдә кылдылар, мәгәр Иблис сәҗдә кылмады. Тәкәбберләнде һәм кафирләрдән булды. Вә Адәмгә әйттек: Үзең һәм хатының җәннәттә торыгыз, һәм җимешләрен киңлек илә теләгәнчә ашагыз, мәгәр менә бу агачка якын бармагыз. Әгәр шуны эшләсәгез, залимнәрдән булырсыз. Иблис, бу агач җимешен ашасагыз, җәннәттә мәңге каласыз дип аларны алдады. Алар Иблис сүзенә ияреп җимешне ашап алдандылар. Иблис аларны җәннәттән чыгарып, андагы нигъмәтләрдән аерды. Моннан соң әйттек: Эй Адәм һәм Иблис, бер-берегезгә дошман булганыгыз хәлдә җиргә иңегез. Сезгә җирдә торырлык урын һәм яшәү өчен кирәк нәрсәләр бар, әҗәлегез җиткәнче яшәгез. Адәм галәйһиссәлам тәүбәгә ашыкты һәм Раббысы тарафыннан өйрәткән тәүбә истигъфар сүзләренә юлыкты һәм тәүбә итеп Аллаһудан гафу сорады. Аллаһ тәүбәсен кабул итеп гөнаһын гафу итте. Аллаһ тәүбәләрне кабул итүче рәхимле. Без әйттек: Барчагыз да җәннәттән чыгып җиргә иңегез, әмма минем сезгә туры юлга күндерүче сүзләр әлбәттә килер, минем сүзләремә ияргән затка курку һәм кайгы булмас. Имансызлар һәм аятләребезне ялган диючеләр ут әһелләридер. Алар анда мәңге калырлар. И Якуб балалары, сезгә биргән нигъмәтләремне хәтерләгез һәм Тәүрат белән гамәл кылырга сездән гәһд алдым. Шул гәһдемне үтәгез. Әгәр минем гәһдемне үтәсәгез, мин дә сезнең гәһдегезне үтәрмен һәм җәннәткә кертермен. Миңа гына кул булыгыз һәм миннән генә куркыгыз.
Кулыгыздагы Тәуратка ышанган хәлдә, без иңдергән Коръәнгә дә ышаныгыз. Ягъни аның белән гамәл кылыгыз, Коръәнгә беренче кафирләрдән булмагыз һәм безнең аятларыбызны дөнья малына сатмагыз. Ягъни байлар малына кызыгып яки алардан куркып, Аллаһ хөкемнәрен яшермәгез һәм үзгәртмәгез, минем газабымнан сакланыгыз. Хакны батил белән бутамагыз һәм дөреслекне яшермәгез. Бит үзегез дә хаклыкны беләсез. Намазларны үтәгез һәм закат садакасын бирегез. Һәм намаз укучылар белән бергә намаз укыгыз. Ягъни Коръән юлында булган мөселманнардан аерылмагыз. Сез кешеләрне изгелеккә өндисезме? Әмма үзегезне онытасыз. Сез бит Аллаһ китабын укыйсыз, шуны уйлап карамыйсызмы? Авырлыкны күтәрергә чыдамлы булып ва намаз укып, Аллаһудан ярдәм сорагыз. Намазларны вакытында үтәп бару әлбәттә авыр йөктер. Мәгәр Аллаһудан курыккан һәм рәхмәтен өмет иткән тәкъва кешеләргә авыр булмас. Чөнки алар Раббыларына юлыгачакларын һәм аңа хөкемгә кайтачакларын беләләр. Эй Якуб балалары, мин сезгә биргән нигъмәтләрне хәтерләгез. Һәм нигъмәт бирүдә сезне бөтен дөнья кешеләреннән артык кылдым. Шуны фикерләгез. Һәм куркыгыз кыямәт көненнән. Ул көндә һичбер зат икенче затка бер эш белән дә ярдәм итә алмас. Ул көндә шәфәгать итү кабул ителмәс һәм газаптан кутылу өчен һич нәрсә алынмас. Фиргавун кавымыннан сезне коткаруыбызны да хәтерләгез. Алар сезне яман газап белән газаплап, кыз балаларыгызны калдырып, ир балаларыгызны бугазлый иделәр. Бу эшләр сезгә Раббыгыздан бәла вә зур каза иде. Яна фикер итегез. Без сезләргә дәрьяны ярдык һәм сезне коткарып Фиргавун кавымын суда батырып һәлак иттек. Үзегез дә карап тордыгыз. Яна хәтерләгез шуны, Мусага Тәуратны иңдермәк өчен Тур тауында аны 40 көн тотмак белән вәгъдә кылдык. Муса Тур тауына киткәч, сез бозау ясап, шул бозауга гыйбадәт кыла башладыгыз. Шуның өчен сез залимнәрсез. Шул эшегездән соң сезне гафу кылдык, шөкер итүегез өчен. Чөнки алар Муса кайткач тәүбә иттеләр. Яна шуны хәтерләгез. Туры юлга күнелмәклегегез өчен Муса алейһиссәламгә китап бирдек. Ул китап хак белән батил арасын айыручы иде. Муса алейһиссәлам кавымына әйтте: "Эй кавмым, сез әлбәттә бозауга табынганыгыз өчен үзегезгә зулым кылдыгыз. Халкыгызга тәүбә итегез, үзегезне үтерегез. Ягъни бозауга табынучыларны үтерегез, шул сезгә тәүбә булыр. Халкыгыз каршында бу эш сезгә хәерле. Аллаһ тәүбәләрне кабул итәр, әлбәттә, ул тәүбәләрне кабул итүче, рәхимле." Яна: "Эй Муса, безгә Аллаһуны ачык итеп күрсәтмичә сиңа ышанмыйбыз. Аллаһуны безгә күрсәт" дигәнегезне дә хәтерләгез. Аллаһуны күрергә теләгән вакытыгызда аның нуры сезне ул нурга карап торган хәлегездә тутты. Муса Тур тауына Аллаһудан Тәурат алырга барганда, үзе белән бергә 70 кеше алды. Ул кешеләрне тау итәгендә калдырып, үзе тау өстенә чыкты. Анда Муса Аллаһ белән сөйләште. Һәм Аллаһ Мусага Тәуратны бирде. Муса Тәуратны алып әлеге 70 кеше янына килгәч, ул кешеләр: "Эй Муса, син Аллаһуны күргәнсең, безгә дә күрсәт" диделәр. Муса әйтте: "Мин Аллаһуны күрергә теләгән идем. Ул тауга карады һәм тау ярылды. Мин курыктым һәм тәүбә иттем" диде. Алар һаман: "Аллаһуны күрмичә ышанмыйбыз" диделәр. Шуннан соң Аллаһу Тәгалә нурын иңдереп, шул 70 кешене көйдереп үтерде. Аллаһ әйтте: "Сезне шөкер итүегез өчен нурым белән янып үлгәнегездән соң тергездек. Эй Якуб балалары, болытны без сезгә күләгә кылдык, һәм күктән ширбәт һәм кош итен иңдердек. Ашагыз без биргән хәләл һәм пак ризыкларны. Без аларга зулым кылмадык, ләкин алар үзләренә зулым кылдылар." Дәрьядан кутылгач, аларга Аллаһудан әмер булды: "Залим кафирләр белән сугыш кылыгыз" дип. Ләкин алар Аллаһуның әмерен үтәмәделәр. Газап өчен Аллаһ аларны 40 ел сахрада калдырды, шәһәрләргә һәм авылларга керә алмадылар. Кояш аларны рәнҗетер булды, әмма Муса шәрәфәтенә бер ак болыт өсләренә күләгә булды. Яна
Әриха шәһәренә кирегез дип әйткәнемне дә хәтерләгез. Ягъни 40 елдан соң Муса үлгәч, Якуб балаларына Әриха шәһәренә кирергә Аллаһудан әмер булды. Шәһәргә кергәч, андагы ризыкларны киңлек белән теләгәнчә ашагыз, шәһәр капкасыннан кергәндә баш иеп, түбәнчелек белән кирегез, һәм хаталарыбызны гафу ит Раббым дип әйтегез. Шулай кылсагыз, хата эшләрегезне ярлыкарбыз. Яхшы эшләрне кылучы мөэминнәргә нигъмәтләребезне бик тиз арттырабыз. Якуб балалары арасында булган залимнәр шәһәргә кергәндә үзләренә зулым кылдылар. Ягъни шәһәр капкасыннан кергәндә Аллаһудан әмер ителгән сүз әйтмичә, башка сүзгә алыштырдылар. Ягъни шәһәргә кергәндә Аллаһудан гафу сорап тәүбә итеп кирер урынына, шайтан өйрәткән сүзне әйтеп тәкәбберләнеп кирделәр. Ул залимнәргә явызлык кылганнар өчен күктән рисвай итүче газап иңдердек. Янә шуны хәтерләгез, Муса үзенең кавме өчен Аллаһудан су сорады. Без Мусага әйттек: таягың белән ташка сук дип. Муса таягы белән ташка сукты, таштан 12 чишмә акты, чөнки алар 12 кабилә иделәр. Һәр кабилә үзенең чишмәсен белде. Аллаһ биргән ризыклардан ашагыз, ичегез, әмма җир өстендә бозыклык кылып йөрмәгез дип әйтелде аларга Аллаһудан. Янә әйттегез: эй Муса, без бер төрле генә ризыкка сабыр итә алмыйбыз. Безнең өчен Раббыңа дуга кыл. Җирдә үсә торган нәрсәләрдән кыяр, сарымсак, суган һәм вак орлыклар сорап. Аллаһ биргән әүвәлге яхшы ризыкларны үзегез сораган начар ризыкларга алыштырасызмы? Шәһәргә кирегез. Сез сораган нәрсәләр анда булыр. Аларга авыр эшләр, хурлык, мискинлек ва Аллаһуның ачулы каһәре йөкләтелде. Аларга бу җәзалар Аллаһудан тиешле булды, аның аятларын инкар иткәннәре һәм пәйгамбәрләрне хаксыз үтергәннәре, гөнаһлы булганнары һәм сызган сызыктан чыкканнары өчен. Гамәлсез генә ышанучылардан ва яһүдләрдән ва насаралардан һәм төрле нәрсәләргә табынучылардан берәү Аллаһуга иман китереп, Коръән, сөннәт дәлилләре белән изге гамәлләр кылса, андый мөэминнәрнең кылган әҗере Раббылары хузурында аларга курку һәм кайгы булмас. Янә сездән гәһд алган вакытыбызны хәтерләгез. Өстегезгә тур тавын күтәрдек ва әйттек: Тәуратны алыгыз һәм аның белән ихлас ва тырышлык илә гамәл кылыгыз, һәм анда булган безнең вәгазьләр белән вәгазьләнегез. Бәлки Аллаһудан куркучы булырсыз. Тур тавының өстегезгә төшүеннән коткарганыбыздан соң күп вакыт үтмәде, Тәурат белән гамәл кылырга биргән вәгъдәгезне бузып, аның белән гамәл кылмый башладыгыз. Әгәр сезгә Аллаһуның фазилы ва рәхмәте булмаса иде, әлбәттә һәммәләрегез һәлак булыр идегез. Шимбә көне хакында Аллаһ хөкемен бозучыларыгызны әлбәттә белдегез. Шиктән үтүчеләрне һәлак итмәк өчен Аллаһ аларга әйтте: "Хур булганыгыз хәлдә маймыл булыгыз" дип. Шунда ук маймыл булдылар. Якуб балалары Муса алейһиссәламгә каршы килеп, җомга урынына шимбә көнне сайладылар. Шуннан соң Аллаһ аларга шимбә көнне дөнья эшен ва балык тотуны харам кылды. Аларны сынар өчен Аллаһ әмере белән шимбә көн яр буена балыклар күп килер булдылар. Яһүдләр балыкларны күреп кызыктылар һәм балыкларны тоту өчен Аллаһуга каршы хәйлә кордылар. Шимбә көн яр буена килгән балыкларны йылымнар белән әйләндереп алдылар, аннары якшәмбе көнне балыкларны судан чыгардылар. Аллаһ аларга ачуланды һәм маймыл булыгыз диде. Маймыл булып һәлак булдылар. Без аларны шулай хурлыкка салдык. Һәм гыйбрәт өчен ва Аллаһудан курыкканлыкларга вәгазь булсын өчен һәлак иттек. Янә Мусаның сезгә сыер бугазларга әмер иткәнен хәтерләгез. Муса кавменә әйтте: "Дөрестлектә Аллаһ сезгә сыер бугазларга буйра." Алар әйттеләр: "Безне сыер бугазларга кушып мәсхәрә кыласыңмы?" Муса әйтте: "Сезне мәсхәрә кылып ахмак булудан Аллаһуга сыгынамын." Яһүдләрдән бер кеше үтерелгән иде. Ләкин кем үтергәнлеге мәгълүм түгел иде. Муса алейһиссәламгә килеп, үтерүчене табарга безгә ярдәм ит диделәр. Муса әйтте: "Бер сыер бугазлагыз һәм шул сыерның койрыгы белән мәйеткә сугарсыз, мәйет терелер дә үтерүчеләрне әйтер." Алар әйттеләр: "Эй Муса, Раббыңнан сора, сыерның сыйфатларын безгә ачык бәян итсен." Муса әйтте: "Аллаһу Тәгалә әйтәдер:
Сыер картта яшьтә булмасын, урта яшьләрдә булсын. Күп сорашып тормагыз, Аллаһ кушканны эшләгез. Әйттеләр: "Эй Муса, Раббыңнан сора, ул сыерның төсе нинди? Әйтсен." Муса әйтте: "Аллаһ әйтә, ул сыерның төсе ачык сары булыр, аңа караучыларны гаҗәпләндерер" дип. Алар әйттеләр: "Эй Муса, Раббыңнан сора, ул сыерның бөтен хәлен безгә бәян итсен. Ул сыер кырда утлап йөрүчеме, яки җир сөрүчеме? Бер-берсенә охшаган сыерларны күрдек, ләкин үзебезгә кирәк сыерны айыра алмадык. Әгәр ул сыерның бөтен хәлен безгә бәян итсә, Аллаһ теләсә, ул сыерны табарбыз." Муса әйтте: "Дөреслектә Аллаһ әйтәдер. Ул сыер әлбәттә җир сөреп, җир сугарып мәшәкать чикмәгән сыердыр. Ул сыерда чуарлык юк һәм һәр кимчелектән пак." Алар: "Хәзер сыерның бөтен хәлен бәян кылдың, инде табарга мөмкин булыр" диделәр. Һәм сыерны таптылар, бик зур бәягә сатып алып бугазладылар. Ләкин сыерның бәясе бик югары булу сәбәпле аны сатып алудан гаҗиз була яздылар. Бер кешене үтереп, кем үтерде дип шаулашкан вакытыгызны да хәтерләгез. Аллаһ сез яшергән нәрсәне ачык күрсәтте, ягъни үтерүчеләрне мәйтнең үзеннән әйттерде. Без әйттек: "Сыерның берәр әгъзасы белән мәйеткә сугыгыз." Сыерның койрыгы белән мәйеткә суктылар, мәйет терелде һәм үтерүчеләрне әйтте. Алар хөкем ителделәр. Шул мәйтне тергезгән кебек, Аллаһ кыямәт көнне мәйетләрне тергезер. Әнә шулай Аллаһ үзенең барлыгына һәм берлегенә дәлилләр күрсәтә, бәлки гыйбрәт алырсыз һәм вәгазьләнеп төзәлерсез. Бу сыер вакыйгасы кешеләр өчен гыйбрәттер. Муса галәйһиссәлам сыерны бугазлагыз дигәч, шунда ук берәр сыерны бугазласалар, Аллаһның әмрен үтәгән булырлар иде. Ләкин яһүдләр тәкрар сорау биреп, үзләренә авырлык китерделәр. Ахырдан ул сыер өчен тиресе тулы алтын түләргә мәҗбүр булдылар. Шуның белән Аллаһу Тәгалә күрсәтә ки, аның әмрен күп тикшереп сорап тормыйча, тирәнгә кермичә шундук үтәү хәерле. Бакара сүрәсендә 285 аятта: "Самигъна ва атагъна", чын мөселманнар Аллаһуның әмерләрен ишеткәч, күп сорап тормыйча, "Без ишеттек һәм буйсындык" дип әйтәләр ди. Аллаһу Тәгаләнең күп мөгъҗизаларыннан соң да, ягъни мәйтнең терелгәнен һәм Аллаһ хөкемнәрен бозучыларның маймыл ва дуңгыз сүрәтенә кереп һәлак булуларын күрдегез, шуннан соң да күңелегез йомшармады. Бәлки таштай катты, хәтта таштан да катырак булды. Дөреслектә, таш таулардан елгалар ага, зур таш ярылса, иченнән су чыга һәм Аллаһудан куркып, таулардан таш ярылып төшә. И кешеләр, сезнең кылган эшләрегездән Аллаһ һич тә гафил түгел. Аллаһудан куркыгыз, гөнаһлардан сакланыгыз. И сез мөселманнар, яһүдләрдән сезнең динегезгә кереп мөселман булуларын телисезме? Дөреслектә, яһүдләрдән бер төркем җәмәгать ишеттеләр Аллаһуның сүзен, ягъни Тәүратны. Аллаһуның сүзен аңлагач һәм белгәч, соңыннан үзгәрттеләр. Ул яһүдләр мөселманнарга очраганда иман китердек диләр. Әгәр аулакта бер-беренә юлыксалар, әйтәләр: "Ник мөэминнәргә бирәсез хәбәр үзегезгә Аллаһ ачык бәян кылган эшләрне?" Ягъни алар Тәуратны укып беләләр иде, Мөхәммәднең хак рәсүл икәнен. Ләкин аулакта бер-берсенә әйтерләр иде: "Тәураттагы шул сүзләрне мөэминнәрдән яшерегез" дип. Аның пәйгамбәр икәнлеген белә торып инкар иттегез дип, ахирәттә Аллаһ хузурында өстегездән туруларына дәлил булсын өчен сөйлисезме? Уйлап карамыйсызмы диләр. Ул яһүдләр белмиләрме аларның күрсәтеп эшләгән һәм яшереп эшләгән эшләрен Аллаһу Тәгаләнең белгәнлеген? Әлбәттә беләләр, ләкин мәкерлек кылалар. Яһүдләрдән Тәуратны белмәүчеләр дә бар. Алар ата-бабадан калган ялган хөрәфәт сүзләрне генә беләләр. Алар хакны белмиләр, мәгәр ялган, ясалма диннең хак дин дип төшенәләр һәм шул сукыр төшенүләре белән эш кылалар. Нинди үкенеч, үзләре китап язып, бу китап Аллаһудан диючеләргә. Алар бу эшне надан халыктан акча алыр өчен эшлиләр. Аларга һәлакәт ялган китап язганнар өчен, яна явызлык кылганнары өчен. Яһүдләр: "Безне ахирәттә җәһәннәм газабы тутмас, мәгәр сыналмыш көнлек кенә тутар" диләр. Газап кылмаска Аллаһ сездән вәгъдә кылдымы? Әгәр вәгъдә кылган булса, Аллаһ әлбәттә вәгъдәсенә хилафлык кылмыйдыр. Сез Аллаһ хакында белмәгәнне сөйлисезме?
Бәлки бер кеше фәхиш вә харам эшләрне кәсеп итсә, һәм ул кешене хаталыклары чорнап алса, андый кешеләр әлбәттә ут әһелләре. Алар анда мәңге калырлар. Әмма иман китереп, изге гамәлләрне кылган хак мөэминнәр җәннәт әһелләре. Алар анда мәңге калырлар. Яна Якуб балаларыннан гәһит алдык. Миңа гына гыйбадәт кылыгыз, ата-анага, мөселман булган якын кардәшләргә, ятимнәргә, мискиннәргә изгелек итегез. Кешеләргә яхшы сүзләр сөйләгез. Намазларыгызны вакытында үтәгез һәм закат садакаларыгызны бирегез дип. Соңыннан Аллаһуга биргән гәһидегездән аерылдыгыз, мәгәр бик азларыгыз гәһиден саклап калды. Шулай итеп сез Аллаһудан баш тартучысыз. И Якуб балалары, сугышып каныгызны түкмәгез. Явызлык белән бер-берегезне йортларыгыздан чыгармагыз дип, сездән гәһит алган вакытыбызны да хәтерләгез. Үзегез бу гәһитне кабул иттегез һәм шаһадат бирдегез. И Якуб балалары, гәһитләрегезне бузып бер-берегезне үтерәсез һәм үзегездән булган бер җәмәгатьне йортлардан куып чыгарасыз. Бу харам булган эшләрдә шәригатькә хилаф юл һәм дошманлык белән залимнәргә ярдәм итәсез. Әгәр сезгә әсирләр килсә, аларны мал биреп азат итегез дип тә сездән гәһит алдык. Мал биреп аларны азат итегез. Әмма гаибсез кешеләрне йортларыннан куып чыгару сезгә харам ителде. Сез Аллаһ китабының кайбер аятларына ышанып, кайбер аятларын инкар итәсезме? Сезләрдән бу эшне эшләүчеләрнең җәзасы дөньяда хурлыкка төшүдер. Ахирәттә газапның катырагына кайтудыр. Аллаһ сезнең кылган эшләрегездән гафил түгел. Югарыда зикр ителгән кешеләр ахирәтне дөньяга саттылар, ягъни дөньяны гына кәсеп итеп, ахирәткә кул селтәделәр. Аларга ахирәттә газап җиңеләйтелмәс һәм аларга ярдәм бирүче дә булмас. Шиксез Мусага Тауратны бирдек һәм аның изеннән башка пәйгамбәрләрне аңа иярттек. Мәрьям угылы Гайсәгә ислам динен өйрәтүче Инҗилне бирдек һәм Гайсаны Җабраил фәрештә белән куәтләдек. Күңелләрегез сөймәгән гадел хөкемнәр белән сезгә пәйгамбәр килсә, тәкәбберләндегез. Пәйгамбәрләрнең кайберләренә ышанмадыгыз, кайберләрен үтердегез. Мисал Закария һәм Яхьяны. Яһүдләр мактанып әйттеләр: "Безнең күңелебез белем савыты" дип. Аларның күңелләре белем савыты түгел, бәлки ахмаклык савытыдыр. Шуның өчен хакны инкар иттеләр. Аллаһ аларны күфрлекләре өчен ләгънәт кылды. Инде алардан мөэминнәр әз булыр. Һәм ул яһүдләргә килгән вакытта алар кулларында булган Тауратны инкар иттеләр. Үзләре Коръән иңмәс борын: "И Раббыбыз, кафир булган дошманнарыбызны җиңү өчен Мөхәммәд галәйһиссәлам хөрмәтенә безгә ярдәм бир" дияләр иде. Әмма Мөхәммәд галәйһиссәлам аларга ачык дәлилләр белән килгәч, аны пәйгамбәр дип танымадылар, инкар иттеләр. Аллаһуга, Коръәнгә яки пәйгамбәргә ышанмаган кешеләрне Аллаһу Тәгалә ләгънәт кыладыр. Аллаһу Тәгаләнең үзе теләгән бәндәсенә фазлы рәхмәте белән Коръән иңдерүенә хөсетләнеп, Коръәнне инкар итү күфрлегенә үзләрен алыштырулары нинди яман алыштырудыр. Ул яһүдләр бер ачудан икенче ачуга кайттылар. Ягъни Гайсаны инкар итеп Аллаһуны бер ачуландырдылар. Мөхәммәд галәйһиссәламны һәм Коръәнне инкар итеп икенче мәртәбә Аллаһуны ачуландырдылар. Коръәнне инкар итүче кафирләргә газап бик каты булачак. Яһүдләргә Аллаһ иңдергән Коръәнгә ышаныгыз дигәндә, үзебезгә иңдерелгән Тауратка ышаныгыз диләр. Алларындагы Коръәнгә ышанмыйлар. Ул Коръән хак булса да һәм кулларындагы Тауратны тасдиклаучы булса да. Әгәр үзегез әйткәнчә Тауратка ышанып, аның белән гамәл кылучылардан булсагыз, Мөхәммәд галәйһиссәлам килгәнче ни өчен Аллаһуның пәйгамбәрен үтердегез? Шиксез, Муса сезгә ислам динен өйрәтүче, Аллаһ хөкемнәрен ачык бәян итүче Таурат белән килде. Ә сез Муса Тур тауына киткәч, бозауга гыйбадәт кылдыгыз. Шуның өчен сез залимнәрсез. Бабаларыгыздан Таурат белән гамәл кылырга гәһит алган вакытыгызны да хәтерләгез. Өстегезгә Тур тавын күтәреп, үзегезгә бирелгән Тауратны алыгыз һәм аның белән ныклап гамәл кылыгыз. Ва Таураттагы Аллаһ хөкемнәрен ишетеп кабул итегез дидек. Яһүдләр: "Ишеттек, әмма ишеткән белән гамәл кылмыйча Аллаһуга гасый булдык" диделәр.
Яна аларның күңелләренә бузау мәхәббәте сеңде, күферлекләренә җәза өчен, ягъни Аллаһудан газап алыр өчен бузауга табындылар. Әгәр мөмин булсагыз, иманыгыз нинди яман булса, бу яман иманыгыз сезне Аллаһуга итагать итмәскә ва бузауга табынырга буйрадыр. Әгәр иманыгыз хак булса, бу кабахат эшне эшләмәгән булыр идегез дип әйт аларга. Әгәр җәннәт ялгыз сезгә генә тиешле булса, сүзегез ва эшегез дөрес булса, Аллаһудан үлем сорагыз. Әлбәттә, алар эшләгән явыз эшләренең газабыннан куркып, Аллаһудан үлемне мәңге сорамаслар. Аллаһ залимнәрнең эшен бик яхшы белә. Эй Мөхәммәд галәйһиссәлам, дөнья тереклегендә кешеләрнең кумсызрагын әлбәттә яһүдләрне табарсың. Һәм мөшриклектә аларны катырак мөшрик табарсың. Бер яһүд дөньяда 1000 ел яшәүне телидер. Ләкин ул яһүднең дөньяда 1000 ел яшәүе Аллаһ газабыннан аны ерак кылучы түгелдер. Аллаһ аларның кылган эшләрен күрүче. Эй Мөхәммәд галәйһиссәлам, әйт: кем Җәбраил фәрештәгә дошман булса, ул Аллаһу Тәгаләгә дә дошмандыр. Җәбраил Коръәнне Аллаһ әмере белән синең күңелеңә иңдерде. Коръән Тәурат ва Инҗилнең хаклыгын тәсдиқлаучы һәм туры юлга күндерүче ва мөминнәрне җәннәт белән шатландыручы. Гомәр радиллаһу анһу яһүдләрдән: ник Мөхәммәдкә ышанмыйсыз дип сорады. Алар: без Җәбраилгә дошманбыз. Мөхәммәдкә вахийне ул алып килде, шуның өчен Мөхәммәдкә ышанмыйбыз диделәр. Бер кеше Аллаһуга һәм аның фәрештәләренә, пәйгамбәрләренә, Җәбраилгә һәм Микаилгә дошман булса, ул кеше кафирдер. Аллаһ әлбәттә кафирләргә дошмандыр. Яна яһүдләр Тәурат белән гамәл кылырга Аллаһуга гәһд бирсәләр, алардан бер таифа ул гәһдне ташлады. Бәлки яһүдләрнең күбрәге иман китермәс булды. Һәм алар янына Аллаһудан рәсүл килгәч, үзләрендәге Тәурат китабын дөресләп, китап җибәрелгән адәмнәрдән, ягъни яһүдләрдән бер таифа Аллаһ китабы Тәурат ва Инҗилне артларына ташладылар, аларны белмәс булдылар. Яһүдләр Сөләйман пәйгамбәрдән соң шайтаннарның сихер белемен өйрәтүләренә дә иярделәр. Шайтаннар сихер китабын язып, Сөләйман галәйһиссәлам тәхете астына куйдылар. Сөләйман үлгәч, бер шайтан кеше сурәтенә килеп: әгәр Сөләйман галәйһиссәлам калдырган мирасны белергә теләсәгез, тәхете астын карагыз диде. Шуннан да тәхет астыннан бер китап табып алдылар, ул китапта сихер белеме язылган иде. Яһүдләрнең галимнәре: Аллаһ сакласын, бу китапка иярә күрмәгез. Бу китап Сөләйман китабы түгел, бу шайтан эше диделәр. Әмма яһүдләрнең наданнары бу Сөләйман галәйһиссәламнан калган китап дип сихерне кабул иттеләр. Сөләйман галәйһиссәлам кафир булмады. Ягъни ул сихер белән шөгыльләнмәде һәм сихер китабын язмады. Әгәр бу эшләрне эшләгән булса, әлбәттә кафир булыр иде. Шайтаннар кафир булдылар, чөнки сихер китабын алар язды һәм кешеләргә өйрәттеләр. Бабил шәһәрендә Харут ва Марут исемле ике фәрештәгә иңдерелгән сихерне дә шайтаннар кешеләргә өйрәттеләр. Әмма бу ике фәрештә сихерне һич кемгә өйрәтмәделәр, яки өйрәтсәләр әйттеләр: дөреслектә без сезгә фитнәбез. Аллаһ безне җибәрде сихер белән сезне сынар өчен. Әгәр сихер белән шөгыльләнсәгез, кафир булырсыз. Сихерне өйрәтеп һәм аның белән эш кылып кафир булмагыз дип. Фәкать кафир булудан курыкмаган җиннәр ир белән хатын арасын боза торган сихерне шул ике фәрештәдән өйрәнделәр. Ул сихерчеләр сихерләре белән һич кемгә зарар итүче түгелләр, мәгәр Аллаһ Тәгалә теләге белән генә зарар итәрләр. Яһүдләр дә зарар итә торган һич файдасыз булган сихерне өйрәнделәр. Шиксез алар белделәр: Тәуратта укып, сихер белән шөгыльләнгән кешегә ахирәттә Аллаһудан газаптан башка һич нәрсә юклыгын. Ул сихерчеләрнең үзләрен сихергә сатулары нинди яман сәүдә, ягъни җәннәтне биреп җәһәннәмне алдылар, әгәр белсәләр. Әгәр яһүдләр Коръәнгә ышанып, аның белән гамәл кылсалар һәм сихерне ташласалар, әлбәттә Аллаһудан биреләчәк нигъмәтләр алар өчен хәерле. Эй мөминнәр, Мөхәммәд галәйһиссәламгә рәгинә дип әйтмәгез. Бәлки, безгә рәхмәт карау илә карагыл дип әйтегез һәм аның сүзләренә колак салыгыз. Аллаһуга яки пәйгамбәргә киреләнеп кафир булган кешеләргәдер каты газап. Сахабалар Мөхәммәд галәйһиссәламгә безләрне һидаятта уңышка ирештер дигән мәгънәдә
рагина дип әйтә торган булганнар. Ул сүз яһүд телендә ахмак мәгънәсендә булып, сахабәләрдән бу сүзне яһүдләр ишеткәч, Мөхәммәдне сүгәргә сәбәп булды дип шатланганнар. Шуннан соң Аллаһ бу сүзне әйтүдән сахабәләрне тыйды. И мөэминнәр, Раббыгыздан сезгә хәерле аятларның иңүен кафирләр һәм мөшрикләр һич тә яратмыйлар. Аллаһ үзе теләгән бәндәләренә рәхмәт кылыр, ул үзенә итагать иткәннәргә олуг фазилат иясе. Әгәр кайбер аятларның хөкемнәрен үзгәртсәк яки оныттырсак, ул аятларга охшашлы аятларны яки яхшыракны биребез. Әллә белмисеңме Аллаһның һәр нәрсәгә көче җиткәнен? Әллә белмисеңме җир һәм күкләр байлыгы шиксез Аллаһу Тәгаләнеке икәнлеген? Бит Аллаһудан башка сезгә кирәк нәрсәләрегезне бирүче вәли һәм ярдәмче юк. И кешеләр! Аллаһуга иман китермәк өчен безгә Аллаһуны күрсәт дип пәйгамбәрдән сорамакчы буласызмы? Әүвәлдә Муса галәйһиссәламнан кавымы сораган кебек. Бер кеше иманны күфергә алыштырса, ул кеше шиксез туры юлдан адашты. Китаби кафирләрнең күбрәге сезнең иман китергәннән соң кафирлеккә кайтуыгызны телиләр. Сезгә хөсетлекләре булганы өчен ва ул кафирләргә Тәуратта Мөхәммәд галәйһиссәламның дине хак икәнлеге ачыкланганнан соң. Гафу итегез һәм яхшылык белән киселегез шул кафирләрдән, Аллаһ үзе хөкем иткәнче. И мөэминнәр, намазларыгызны вакытында үтәгез һәм закат садакаларыгызны бирегез. Ахират өчен үз файдагызга кылган изге гамәлләрегезнең әҗрен Аллаһ хузурында табарсыз. Аллаһ сезнең кылган гамәлләрегезне әлбәттә күрүче. Яһүдләр һәм насаралар әйтәләр: Җәннәткә һич кем кермәс, мәгәр яһүдләр яки насаралар керер дип. Әмма аларның бу алдана торган сүзләре бушка өметләнүдер. Әгәр җәннәткә без генә керәбез дигән сүзегез дөрес булса, дәлилләрегезне китерегез. Бу сүзләрне Аллаһ әйттеме? Бер кеше йөзен Аллаһуга тәслим кылса, ягъни Аллаһның барча хөкемнәренә риза булып, бөтен вөҗүден Аллаһуга тапшырса, һәм яхшылыкны, изге гамәлләрне кылучы булса, аның әҗре Раббысы хузурында. Аларга ахирәттә курку һәм көенү булмас. Яһүд әйтте: Насара хак диндә түгел дип. Насара әйтте: Яһүд хак диндә түгел дип. Үзләре Аллаһ китабын укыйлар, ләкин Аллаһ хөкемнәрен бузып, диннәрен батил кылдылар. Коръән белән гамәл кылмаган бидгатьчеләр дә нәкъ мөшрикләр әйткән сүзне әйтәләр. Ягъни Коръән дәлилләре белән генә дин тотучы хак мөэминнәрне яманлыйлар, аларның дине дөрес түгел диләр. Аллаһ аларның хилафлык кылган сүзләре ва гамәлләре белән кыямәт көнне араларында хөкем итәр. Аллаһ хөкемнәре йөреп торган, Коръәннән вәгазь сөйләнеп, ислам тәрбиясе бирелә торган мәсҗидләрдә Аллаһуга гыйбадәт кылудан, Коръәндәге Аллаһ хөкемнәрен сөйләүдән хак мөэминнәрне тыйган һәм шундый мәсҗидләрне юк итәргә тырышкан фасык хәтле залим кеше булырмы? Ул залимнәргә хакыйкый Аллаһ мәсҗидләренә керү насип булмады, мәгәр куркучы хәлдә керерләр. Ягъни мөселманнар ирекле һәм көчле булганда, ул залимнәр мөселманнардан куркып, яшеренеп кенә керерләр. Аларга дөньяда ләгънәт, ахирәттә олуг газаптыр. Кояш чыга торган һәм кояш бата торган тараф та әлбәттә Аллаһу Тәгаләнекедер. Күңелегез Аллаһуда булса, кайсы якка юнәлсәгез дә Аллаһ ризасын табарсыз. Тик Аллаһ рәхмәт кылуда киңлек иясе һәм күңелләрне белүче. Намаздан башка булган зикрләрдә һәм изге эшләрне кылганда кыйблага юнәлү лазым түгел. Сәфәрдә булганда томан яки болыт булу сәбәпле кыйбла табылмаса, күңел кайсы якны кыйбла дип тапса, шунда юнәлеп намаз уку лазым буладыр. Яһүдләр һәм насаралар әйттеләр: Аллаһ бала тудырды дип. Аллаһ бала тудыру кимчелегеннән пак, җирдә һәм күкләрдә булган барча мәхлук аныкы. Барчасы да Аллаһуга итагать итәләр һәм аңа гына гыйбадәт кылалар. Яһүдләр Гузәйрне Аллаһуның угылы диләр. Насаралар Гайсаны Аллаһуның угылы диләр. Фәрештәләрне Аллаһуның кызлары диләр. Аларның бу сүзләре иң зур ялган сүзләрдер. Аллаһу Тәгалә үзенең кодрәте белән күкләрне һәм җирне төзүче. Әгәр Аллаһ бер нәрсәне төзергә теләсә, бар бул дип әйтер, шунда ук төзелеп бар булыр. Аллаһуны танымаган ахмаклар әйттеләр: Аллаһ безнең белән сөйләшсә иде, яки берәр галәмәт күрсәтсә иде, шуннан соң Аллаһуга иман китерер идек дип.
Әүвәлге ахмак кавым да булар кебек сүз әйтте. Ягъни Муса галәйһиссәламнан безгә Аллаһны күрсәт диделәр. Аларның күңелләре бер-берсенекенә охшады. Дөреслектә без аятларыбызны булган кавым өчен ачык бәян кылдык. Һәр вакыт хаклыкта. Шиксез, без сине хак дин белән җибәрдек. Коръән белән гамәл кылучыларны җәннәт белән шатландыручы һәм аның белән гамәл кылмаучыларны җәһәннәм газабы белән куркытучы итеп. Син җәһәннәм әһелләре өчен җавап бирмәссең. Яһүдләр һәм насаралар синнән һич риза булмаслар, аларга ияреп диннәренә кергәнеңә чаклы. Син аларга әйт: диндә Аллаһ һидаяте генә һидаяттыр. Сиңа барча дәлилләр килгәннән соң, мөшрикләрнең һәм бидгатьчеләрнең нәфесләре теләгән нәрсәләргә иярсәң, газабымнан котылу өчен Аллаһудан башка якын зат һәм ярдәмче тапмассың. Без китап биргән кешеләр Аллаһ китабын хак уку белән укыйлар, һәр сүзенә ышанып гамәл кылалар, алар хак мөэминнәр. Аллаһ китабына ышанмаучылар һәлак булучылар. 122-нче аят. И Якуб балалары, мин сезгә биргән нигъмәтләремне һәм фазиләттә сезне бөтен дөнья кешеләреннән артык кылганымны хәтерләгез. Куркыгыз кыямәт көненнән. Ул көндә бер кешегә икенче кеше өчен җәза кылынмас. Ул көндә газаптан котылу өчен берәр нәрсә бирим дисә кабул ителмәс. Ул көндә шәфәгать итәргә теләгән кеше шәфәгать итә алмас. Һәм аларга ярдәмче дә булмас. Яна Ибраһим пәйгамбәрнең эшләрен хәтерләгез. Раббысы Ибраһимны буйырган эшләр белән сынады. Ибраһим галәйһиссәлам йөкләтелгән эшләрне үтәгәч, Аллаһ әйтте: "И Ибраһим, мин сине кешеләргә имам итеп билгеләдем." Ибраһим галәйһиссәлам әйтте: "И Раббым, нәселемне дә имамнар кыл." Аллаһ әйтте: "Имам кылыр өчен булган вәгъдәм залимнәргә ирешмәс." Чөнки Ибраһим галәйһиссәлам нәселеннән имам булырга яраклы изге кешеләр дә булган һәм яраксыз залимнәре дә булган. Түбәндәге эшләр Ибраһим галәйһиссәламның сөннәт гамәлләридер. Мисвәк кулланмак, гусылда тамакка су алып гаргара кылмак, борын эченә су алмак, мыек кисмәк, сакал тарамак, тырнак кисмәк, гаврат төкләрен кырмак, ир баланы сөннәтләмәк, истинҗа кылмак, култык түген кырмак. Бу эшләрне һәр мөселман эшләргә бурычлы. 125-нче аят. Яна хәтерләгез. Кәгъбәтулланы кешеләргә кайтачак урын итеп кылдык. Бөтен дөньядан мөселманнар анда барып һәр елны хаҗ гамәлләрен үтиләр. Шулай ук Кәгъбәтулланы кешеләргә имин урын итеп кылдык. Инде Ибраһим галәйһиссәлам аяк баскан урынны намаз укый торган урын итеп алыгыз. Ягъни Кәгъбә әйләнәсендә намаз укыгыз. Ибраһим галәйһиссәлам белән Исмагыйль галәйһиссәламгә әмер кылдык. Хаҗ кылучылар ва Мәккәдә торучылар һәм Кәгъбә әйләнәсендә намаз укучылар өчен минем өем Кәгъбәне сыннардан, батил диннән, бидгать гамәлләрдән һәм нәҗисләрдән паклагыз дип. Яна хәтерләгез Ибраһим галәйһиссәламның әйткәнен: "Эй Раббым, бу Мәккә шәһәрен имин кыл һәм Аллаһуга ва ахират көненә ышанучыларны төрле җимешләр белән ризыкландыр." Аллаһ әйтте: "Мәккә кешеләренең кафирләрен дә ризыкландырырмын. Ләкин мин аларны аз гына файдаландырырмын, соңра аларны ахиратта ут газабына кайтарырмын." Нинди яман ул кайтарылачак урын. Ибраһим илә Исмагыйль Кәгъбәтулланың нигезен күтәргәч: "И Раббыбыз, эшебезне кабул ит. Син ишетүче һәм күңелләрне белүчесең", дип дуга кылдылар. "И Раббыбыз, икебезне дә үзеңә итагать итүче мөселманнардан кыл һәм нәселебездән дә мөселман булган җәмәгатьне насыйп ит һәм безгә хаҗ гамәлләрен өйрәт ва тәүбәләребезне кабул итеп, гөнаһларыбызны гафу ит. Син әлбәттә тәүбәләрне кабул итүче рәхимлесең. И Раббыбыз, бездән соң нәселебезгә үзләре арасыннан пәйгамбәр күндер. Ул пәйгамбәр аларга синең китабыңны өйрәтер һәм ислам диненең бөтен хөкемнәрен һәм аларны мөшриклектән, бидгать гамәлләрдән һәм харам нәҗисләрдән паклар. И Раббыбыз, шиксез сиңа тиңдәш юк, көч-кудрәт иясесең һәм һәр эшне мәслихәт кылучысың. Ибраһим галәйһиссәлам тоткан ислам диненнән һич кем баш тартмас, мәгәр үз-үзенә ахмаклык кылган җаһил кеше генә баш тартыр. Шиксез Ибраһим галәйһиссәламне үзебез дөньяда имамга һәм пәйгамбәрлеккә сайладык, һәм ул ахирәттә изгеләр белән җәннәттә булыр. Ибраһим галәйһиссәламгә Раббысы әйтте: "Аллаһуга итагать итеп чын мөселман бул.
Ибраһим галәйһиссәлам әйтте: "Бүтән галәмнәрне тәрбияләүче Аллаһуга итагать итеп, чын мөселман булдым" дип. Ибраһим галәйһиссәлам угылларына васыят әйтте һәм әмер бирде: "Эй угылларым, шиксез Аллаһ сезгә ислам динен ирекле итте. Дөрес һәм ныклап Аллаһ динен тотыгыз. Динегез була торып, кафир булмагыз, мөселман булып яшәп, мөселман булып үлегез." Якуб галәйһиссәлам да угылларына шул ук сүзләрне әйтте. Яһүдләр исә: "Якуб безгә яһүдлекне ташламагыз" дип әйтте диделәр. Түбәндәге аят шул хакта инде. Эй яһүдләр, Якуб пәйгамбәр үләр алдыннан сез аның янында идегезме? Ул сезгә сез әйткән сүзләрне әйттеме? Юк, әйтмәде. Менә ул угылларын җыеп әйтте: "Мин үлгәннән соң нәрсәгә гыйбадәт кылырсыз?" Угыллары әйтте: "Син үлгәч синең илаһеңә вә аталарың Ибраһим, Исмәгыйль, Исхакларның илаһысына гыйбадәт кылырбыз. Ул Аллаһ тиңдәше юк, бер генә илаһыдыр, без аңа буйсынучы мөселманнарбыз." Зикр ителгән пәйгамбәрләр һәм аларның өммәтләре дөньядан үтеп киттеләр. Кәсеп иткән саваплары һәм гөнаһлары үзләренә. Сезнең дә кәсеп иткән савапларыгыз һәм гөнаһларыгыз үзегезгәдер. Аларның эшләгән эшләреннән соралмассыз. Яһүдләр әйтте: "Яһүд булыгыз, туры юлга күнәрсез" дип. Насаралар әйттеләр: "Насара булыгыз, туры юлга күнәрсез" дип. Син аларга әйт: туры юл Яһүд динендә дә түгел, Насара динендә дә түгел, шиксез туры юл Ибраһим галәйһиссәлам тоткан дин. Ул батилдән хакка авышты һәм ул мөшрикләрдән дә булмады. Әлбәттә, аның дине хак, аның диненә иярегез." Эй мөэминнәр, әйтегез: Аллаһуга һәм үзебезгә иңдерелгән Коръәнгә, һәм Ибраһим, Исмәгыйль, Исхак, Якуб пәйгамбәрләргә иңдерелгән вахигә, аларның балаларына иңдерелгән вахигә, Мусага иңдерелгән Тауратка һәм дә барча пәйгамбәрләргә иңдерелгән вахиләргә ышандык. Пәйгамбәрләрне берсен икенчесеннән аермыйбыз, барчасына бер тигез ышанабыз һәм Аллаһуга итагать итеп мөселман булабыз дип. Әгәр Яһүд һәм Насара сезнең кебек пәйгамбәрләргә дә, китапларга да барчасына ышанып Коръән белән гамәл кылсалар иде, әлбәттә туры юлга күнерләр иделәр. Әгәр бу эшләрдән баш тартсалар, ул вакытта алар әлбәттә адашканнар. Коръән белән гамәл кылучы кешеләрнең һидаятта икәнлекләрен һәм Коръән белән гамәл кылмаучы кешеләрнең адашканлыкларын ачыклауда сиңа ярдәм бирергә Аллаһ үзе җитәдер. Ул ишетүче һәм белүче. Коръән хөкемнәре Аллаһ динедер. Шул дингә кирегез. Аллаһ диненнән күркәмрәк дин булырмы? Шулай булгач, Аллаһ динен кабул итегез һәм Аллаһуга гына гыйбадәт кылабыз һәм аңа гына итагать итәбез диегез. Эй сез яһүдләр вә насаралар һәм бидгатьче мөселманнар! Аллаһ хөкемнәре хакында безнең белән тартышасызмы? Батил гамәлләрегезне, ялган дәлилләрегезне дөрес димәкче буласызмы? Бит Аллаһ сезнең дә, безнең дә Раббыбыз. Без Коръән белән гамәл кылсак, файдасы үзебезгә булыр. Сез Коръән белән гамәл кылмасагыз, зарары үзегезгә булыр. Без Аллаһуга гыйбадәт кылуда һәм Коръән белән гамәл кылуда ихласбыз. Әйе, сез әйтәсезме, Ибраһим, Исмәгыйль, Исхак, Якуб һәм башка пәйгамбәрләр Яһүд динендә яки Насара динендә иделәр дип. Син аларга әйт: пәйгамбәрләрнең кайсы диндә булганлыкларын сезме яки Аллаһымы күбрәк белә? Пәйгамбәрләр хакында белгән нәрсәсен Аллаһудан яшереп маташкан кеше хәтле залим кеше булырмы? Бит Аллаһ сезнең кылган эшләрегездән һич гафил түгел. Зикр ителгән пәйгамбәрләр һәм аларның өммәтләре дөньядан үтеп киттеләр. Кәсеп иткән саваплары һәм гөнаһлары үзләренәдер. Сезнең дә кәсеп иткән савапларыгыз һәм гөнаһларыгыз үзегезгәдер. Аларның кылган эшләреннән ахирәттә сез соралмассыз. 142 аят. Кешеләрнең надан ахмаклары әйтерләр: мөселманнарны нәрсә мәҗбүр итте кыйблаларын ташлап башка тарафка юнәлергә? Чөнки Мөхәммәд галәйһиссәлам Мәдинәгә күчкәч, 8 ай Мәсҗид Аксага юнәлеп намаз укыдылар. Соңыннан Аллаһудан әмер булды Мәсҗид Харамга юнәлеп укырга. Бу хәлне мөшрикләр белгәч, Мөхәммәд кыйбласын ташлады, диненнән чыкты диделәр. Кояш чыгыш тарафы да, кояш батыш тарафы да Аллаһу Тәгаләнекедер. Аллаһ үзе теләгән бәндәсен туры юлга күндерер. Эй Мөхәммәд өммәте,
Сезне хак кыйблага күндергәнебез кебек, сезне гадел, туры җәмәгать кылдык. Бу эшегез белән бөтен дөнья кешеләренә шаһид булуыгыз өчен һәм Мөхәммәд галәйһиссәлам да сезнең хаклыкта булганыгызга шаһид булсын өчен. И Мөхәммәд галәйһиссәлам, авыштырмадык сине әүвәлге кыйблаң Мәсҗид Аксадан Мәсҗид Харамга, мәгәр авыштырдык белмәк өчен, шул вакытта кем пәйгамбәргә риза булып иярер, кем риза булмыйча диненнән чыгар. Шиксез кыйбланы алыштыру иманы зәгыйф кешеләргә авыр булды, хәтта кайберләре диненнән чыгып кафир булдылар. Кыйбла алышынгач яһүдләр әйттеләр: "Мәсҗид Аксага юнәлеп укыган намазларыгыз юкка чыкты" дип. Аллаһ әйтте: "Аллаһ сезнең иманыгызны һәм савабыгызны югалтыр булмады. Дөреслекдә Аллаһ кешеләргә рәхмәт кылучы, аларны кызганучы." Әлбәттә күрәбез, и Мөхәммәд галәйһиссәлам, йөзеңне күккә күтәреп торуыңны. Мөхәммәд галәйһиссәлам кыйбла үзгәрмәс борын ук Ибраһим галәйһиссәлам төзегән Кәгъбәтулланы кыйбла булуын тели иде. Шул хакта Җәбраилгә Аллаһ белән сөйләш дигән иде, Җәбраил сөйләшергә вәгъдә биреп китте. Шуннан соң күккә карап Җәбраилне көтәр булды. Әлбәттә сине үзең теләгән Кәгъбәтуллага юнәлдерербез. Менә хәзер йөзеңне юнәлдер Мәсҗид Харам эчендәге Кәгъбәтуллага. Кайда гына булсагыз да, йөзләрегезне Кәгъбәтуллага юнәлдерегез. Китап әһелләре Яһуд һәм Насара әлбәттә беләләр Кәгъбәтулланың Аллаһ тарафыннан кыйбла ителгәнлеген. Аллаһ аларның эшләгән эшләреннән гафил түгел. И Мөхәммәд галәйһиссәлам, китаби кафирләргә кыйбла хакында Коръәннән бөтен дәлилләрне китерсәң дә, алар һаман да синең кыйблаңа иярмәсләр. Син дә аларның кыйбласына иярүче түгелсең. Һәм алар да бер-берсенең кыйблаларына иярүче түгелләр. И Мөхәммәд галәйһиссәлам, сиңа һәр нәрсә турында ачык дәлилләр килгәннән соң, кафирләрнең бидгатьче мөшрикләрнең теләкләренә иярсәң, алар әйткәнчә эш кылсаң, яки аларның батил гамәлләрен ислам диненә кертсәң, ул вакытта син залимнәрдән булырсың. Без китап биргән Яһуд һәм Насара Мөхәммәд галәйһиссәламны үз балаларын таныган кебек таныйлар. Алардан бер фирка аның пәйгамбәр икәнлеген беләләр, ләкин хакны яшерәләр. Коръәнгә һәм пәйгамбәргә ышанмыйлар. Хаклык Раббыңнан, ягъни Аллаһудан килгән вахи һәммәсе хак, вахигә шикләнүчеләрдән булма. Һәр милләтнең үз кыйбласы бар, һәрберсе үз кыйбласына юнәлер. Ләкин мөшрикләрнең кыйблалары батил. Әмма мөселманнарның кыйбласы хак кыйбладыр. Сез мөселманнар яхшы эштә ярышыгыз һәм алга чыгыгыз. Кайда гына булсагыз да, Аллаһ барыгызны да хөкем итәр өчен бер урынга җыяр, әлбәттә Аллаһның һәр нәрсәгә көче җитәдер. Сәфәргә кайсы урыннан чыксаң да, намаз укыганда йөзеңне Кәгъбәтуллага юнәлдер. Бу эш Раббыңнан хак булган әмердер, Аллаһ сезнең эшләгән эшләрегездән гафил түгел. Кайсы урында булсагыз да, йөзләрегезне Аллаһ йорты тарафына юнәлдерегез. Сезне шелтә кылырга Яһуд вә Насарага урын калмасын өчен. Мөселманнар Мәсҗид Аксага юнәлгәндә яһүдләр әйттеләр: "Динебезне кабул итмәделәр, кыйблабызны кабул иттеләр" дип. Насаралар әйтте: "Мөселманнар барча пәйгамбәрнең кыйбласы Кәгъбәтулланы ташладылар" дип. Кешеләрнең залимнәре Кәгъбәтуллага юнәлмәсләр һәм сезнең белән тартышырлар, сезне төрлечә шелтә кылырлар. Алардан курыкмагыз, миннән генә куркыгыз. Кәгъбәтуллага юнәлергә сезгә әмер бирдем, нигъмәтләремне сезгә тәмам итеп бирмәк өчен. Бәлки, шөкер итеп, туры юлга күнелерсез. Без сезнең арагызга үзегез кеби бер кешене рәсүл итеп җибәрдек. Ул рәсүл сезгә безнең аятларыбызны укый, сезне мөшриклек нәҗисеннән паклый, Аллаһ китабын һәм хөкемнәрен өйрәтә һәм белмәгәнегезне сезгә белдерә. Ислам дине сезгә биргән нигъмәтләремнең иң зурысы. Шөкер йөзеннән мине зикр итегез. Коръән белән вәгазьләнегез, әмерләрен үтәгез, тыйганнарыннан тыелыгыз, шуны башкаларга да ирештерегез. Мине зикрдән куймагыз, нигъмәтләремне онытмагыз, шулай булсагыз, мин дә сезне дөнья һәм ахирәт рәхмәтемә алырмын. Нигъмәтләремә шөкер итүдән баш тартып көфрлек кылмагыз. И мөэминнәр, дөньяда һидаятьле, ахирәттә җәннәтле булу өчен көрәшүегездә Аллаһудан ярдәм сорагыз. Тормыш вә дин юлындагы төрле авырлыкларга сабыр итеп чыдамлы булу белән һәм намазларыгызны вакытында үтәү белән.
Шиксез, Аллаһ чыдамлы мөэминнәр белән бергә. Сез Аллаһ юлында сугышып шәһид булган мөэминнәрне үлекләр дип әйтмәгез. Бәлки алар Аллаһ хузурында терекләрдер, ләкин сез сизмисез. И мөэминнәр, без сезне әлбәттә сыныйбыз, куркынычлардан бер куркыныч биреп, ачлык биреп, малларыгызны киметеп, сәламәтлекләрегезне киметеп, көтмәгәндә якыннарыгызны үтереп, игеннәрегезне һәм башка җимешләрегезне киметеп. Аллаһудан сынар өчен бирелгән төрле авырлыкларга риза булып, һаман Аллаһ юлыннан баручы чыдамлы мөэминнәрне Аллаһуның рәхмәте вә җәннәте белән шатландыр. Ул чыдамлы мөэминнәргә бер кайгы килсә, без әлбәттә Аллаһ бәндәләре һәм хөкемгә Аллаһуга кайтучыларбыз, шуның өчен Аллаһ биргән казаларга сабыр итәбез диләр. 157 аят. Бәла казаларга риза булып, сабыр итүче мөэминнәргә Раббыларыннан гафу һәм рәхмәттер. Шуның белән бергә алар туры юлга күнүчеләр. 158 аят. Сафа һәм Мәрвә таулары, әлбәттә Аллаһуга гыйбадәт кыла торган урыннарның билгеләридер. Берәү Кәгъбәтулланы таваф кылып хаҗ гамәлләрен үтәсә, яки нәфил хаҗ кылса, ул кешегә гөнаһ юктыр Сафа һәм Мәрвә тауларын таваф кылуда. Ягъни фарыз хаҗга хәтле яки хаҗдан соң шул тауларны таваф кылучыга гөнаһ юк, әлбәттә савап бар. Берәү фарыз хаҗда бу тауларны таваф кылганнан соң янә нәфил тавафны кылса, шиксез Аллаһ әҗрен бирүче һәм белүчедер. Шиксез, явыз галимнәр без иңдергән ачык аңлатмаларны һәм туры юлны кешеләрдән яшерәләр. Коръәндә кешеләр өчен һәр нәрсәне ачык бәян кылганыбыздан соң. Аларны Аллаһ ләгънәт кыла, һәм барча ләгънәт кылучылар ләгънәт кылалар. Әгәр тәүбә итсәләр, Коръән белән гамәл кылып төзәлсәләр, һәр яшергән яки үзгәрткән аятларны дөрестләп кешеләргә ирештерсәләр, шул вакытта тәүбәләрен кабул итеп, гөнаһларын гафу итәрмен. Әлбәттә, мин тәүбәне кабул итүче, рәхимле. 161 аят. Коръән белән гамәл кылмыйча, кафир булган кешеләр тәүбә итмичә, Коръәнгә кайтмыйча кафир хәлләрендә үлделәр. Аларгадыр Аллаһуның ләгънәте һәм фәрештәләрнең һәм барча кешеләрнең ләгънәте. Алар газапта, ләгънәт астында мәңге калырлар, алардан газап җиңеләйтелмәс һәм аларга рәхмәтле караш та булмас. Җир һәм күкләрнең төзелешендә, төн белән көннең бер-берсенә каршы булуларында, кешеләргә кирәк нәрсәләрне күтәреп диңгезләрдә корабларның йөрүендә, күктән яңгыр яудырып, Аллаһу Тәгаләнең үлгән җирне тергезүендә, җир өстендә һәр төрле хайваннарны халык кылуында, җилне һәм җир белән күк арасында болытны йөртүендә, әлбәттә Аллаһуның барлыгына һәм берлегенә иман китерү өчен шиксез ачык дәлилләр бар. Аллаһудан башканы Аллаһ тотучы мөшрикләр сыннарын Аллаһуны сөйгән кеби сөяләр. Әмма Аллаһуга нык ышанган чын мөэминнәр Аллаһуны каты сөю белән сөяләр. Коръән белән гамәл кылмыйча, үзләренә зулым кылган кешеләр белсәләр иде, ахирәттә җәһәннәм газабын күргәндә, барча куәт Аллаһуныкы икәнлеген һәм Аллаһ каты газап кылучы икәнлеген дөньяда вакытта белсәләр иде. Әлбәттә, Коръән белән гамәл кылып, Аллаһуга гына гыйбадәт кылыр иделәр. Ул залимнәрнең ияртүчеләре җәһәннәм газабын күргәндә үзләренә иярүчеләрдән бизәчәкләрен һәм араларында дуслык киселәчәген дөньяда вакытта белсәләр иде. Әлбәттә, ул адашкан галимнәр кешеләрне адашу юлына чакырмаслар иде, бәлки Коръән белән гамәл кылырга чакырыр иделәр. Ияртүче залимнәргә иярүчеләр җәһәннәм газабын күргәндә, әгәр без дөньяга кире кайтарылсак, әлбәттә алардан бизәр идек. Алар бездән бизгән кебек диячәкләрен дөньяда вакытта белсәләр иде. Әлбәттә, ул залимнәргә иярмичә, Коръән белән гамәл кылырга өйрәтүчеләргә иярер иделәр. Ул ияртүче һәм иярүче залимнәргә җәһәннәм газабын күрсәткәнебез кеби, аларның гөнаһлы эшләрен үзләренә күрсәтербез, газап өстенә хәсрәт булсын өчен. Алар җәһәннәм газабыннан чыкмаслар. Бу җәзалар Коръән ингәнче Тәурат, Инҗил белән гамәл кылмаучыларга булса, Коръән ингәннән соң Коръән белән гамәл кылмаучы бөтен дөнья кешеләренәдер. Бидгать гамәлләрне үтәргә чакыручылар һәм аларга ияреп бидгать гамәлләрне кылучылар шиксез җәһәннәмгә юнәлделәр, баргач күрерләр. И кешеләр,
Җирдә булган пак, халал ризыкларны гына ашагыз. Вә шайтан эзенә кермәгез. Ул сезгә ачык дошман. Шайтан сезне фақат төрле яман эшләргә, зина кылу, хәмер ичү һәм хатыннарның гаурәт әгъзаларын күрсәтеп йөрүләре кеби фәхиш эшләргә өнди, һәм Аллаһ хакында дәлилсез ялган сөйләргә кутыртадыр. Аллаһудан куркыгыз, шайтанга һич иярмәгез. Мөшрикләргә һәм бидгатьче мөселманнарга һичкемгә, һич нәрсәгә иярмәгез, фақат Аллаһ иңдергән Коръән хөкемнәренә иярегез дип әйтелсә, алар әйтәләр: ата-бабаларыбызны нинди юлда тапсак, шул юлга иярәбез. Алар кылган гамәлләрне кылабыз, алар юлыннан чыкмыйбыз диләр. Әйе, аларның ата-бабалары ислам диненең хаклыгыннан һич нәрсә белмәүче һәм туры юлны тапмаучы иделәр түгелме? Әүвәлгеләр белмәгән мәллә дип сукыр хәлендә сукырларга ияргән кеше туры юлны һич тә тапмас. Коръәнгә ышанмаучы яки аның хөкемнәрен тотмаучы кафирләрнең мисалы бер кеше тарафыннан кычкырып чакырылган хайван кебиләр. Ул хайван тавышны ишетеп чакыруны белсә дә, башка сүзнең мәгънәсен белми. Шул хайван кеби кешеләр хак сүзне ишетүдән саңгыраулар, хак сүзне сөйләүдән телсезләр һәм гыйбрәтләрне күрүдән сукырлар. Шуның өчен Коръәнне һич аңламаслар. И мөэминнәр, без сезгә биргән пак халал ризыклардан гына ашагыз һәм Аллаһуга шөкер итегез, әгәр аңа гына гыйбадәт кылучы булсагыз. Әлбәттә, Аллаһ сезгә үлгән хайван итен, бугаз канын, дуңгыз итен һәм Аллаһудан башка затның исеме белән бугазланган хайван итен харам кылды. Мәсәлән, бер кабер иясенә атап бугазланган хайван ите харамдыр. Берегез һич ашарга тапмаса, ачка үлү ихтималы булганда, жан саклау өчен зулым итүдән башка һәм жан саклаудан артыгын ашап чиктән үтеп китүдән башка ашаса, гөнаһ юктыр. Мондый хәлләрдә мин ярлыкаучымын, рәхимлемен. Шиксез, залим галимнәр Аллаһу иңдергән Коръән хөкемнәрен надан мөселманнардан яшерәләр һәм Аллаһ хөкемнәрен бетәчәк дөньяның аз малына саталар. Ягъни бидгать гамәлләр белән мөселманнарны алдылар һәм ашларын ашап акчаларын алалар. Әнә шул ашар, акча алыр өчен Коръән хөкемнәрен яшерүче, үзгәртүче залимнәр ахирәттә һич файдалы ризык ашамаслар, мәгәр карыннарына ут ашарлар. Ул көндә Аллаһ алар белән сөйләшмәс һәм аларны гөнаһларыннан пакламас һәм аларга рәнҗетүче каты газап булыр. Алар мөселман булып, Аллаһ хөкемнәрен белгәннән соң, үзләре дә гамәл кылмыйча, башкаларга да ирек бирмичә, һидаятны биреп, адашуны, Аллаһуның ярлыкавын биреп, газабын алдылар. Аларны нәрсә мәҗбүр итте ут газабына чыдарга? Ягъни дөньяда вакытта Коръән белән гамәл кылырга чыдамыйлар, ахирәттә ут газабына ничек чыдарлар? Бу кешеләргә ут газабы тиешле булды. Аллаһу Тәгалә җәһәннәм газабыннан кутылырга һәм җәннәткә керергә юл күрсәтеп, хаклык белән Коръән иңдергәннән соң, Коръән белән гамәл кылмаганнары һәм Коръән күрсәткән юлдан бармаганнары өчендер. Коръән хөкемнәренә хилафлык кылучылар шиксез һидаяттан мәхрүм булып, туры юлдан бик ерак, бик тирән адашмактадыр. Эй мөшрикләр, кояш чыга торган якка һәм кояш бата торган якка юнәлеп табынуларыгыз Аллаһу хузурында изгелек түгел. Ләкин берәү Аллаһуга, ахират көненә, фәрештәләргә, китапларга һәм пәйгамбәрләргә иман китереп, үзенә кадерле малыннан мохтаҗ булган якын кардәшләренә, ятимнәргә, мискиннәргә, мусафирларга, мохтаҗлыктан ярдәм сораучыларга һәм кулларны азат итү юлына садакалар бирсә, шулай ук закят, гышыр садакаларын бирсә, намазларын вакытында үтәсә, яна Аллаһуга биргән гәһден, кешеләргә биргән вәгъдәсен үтәсә, яна ярлы вакытта нинди булса да бәла каза ирешкәндә, ачлык яки сугыш килгәндә сабыр итсә, Аллаһуга чыдамлык күрсәтсә, әнә шул эшләр изгелекләр. Шул эшләрне эшләүче мөэминнәр иманда һәм диндә дөрес эш кылучылар, һәм алар Аллаһудан куркучы тәкъва кешеләрдер. Эй мөэминнәр, үтерелмеш кеше хакына сезгә касас фарыз ителде. Азат кеше үтерелсә, аның урынына үтерүчеләр ягыннан бер азат кеше үтерелер. Кул үтерелсә, урынына кул үтерелер. Хатын үтерелсә, урынына хатын үтерелер. Әгәр үтерүче кеше
үтерелгән кешенең якыннары тарафыннан ихтияры гафу ителеп, үлем җәзасыннан коткарылса, үтерүче кеше дә изгелеккә каршы изгелек итсен. Ягъни үзе үтергән кешенең якыннарына үз ихтияры белән кан хакын түләсен. Кан хакын түләү бәрабәренә гафу ителүче хөкеме Раббыгыздан сезгә җиңеллек һәм рәхмәттер. Әгәр берәү бу гадел хөкемнән соң чиктән үтеп зулым кылса, ягъни үтерүчене гафу итеп кан хакын түләткәннән соң үтерсә, яки үтерүче кеше гафу ителгәннән соң кан хакын түләмәсә, ул кешегә ахирәттә рәнҗетүче газап булыр. Үтерүчене үзен үтерүдә яшәү бар, и гакыл ияләре. Бәлки касас белән үтерелүдән котылу өчен кеше үтерүдән сакланырсыз. Чөнки касас булганда кеше үтерү азаядыр. Сезләрдән берегезгә үлем хази булганда, калачак малы турында ата-анасы һәм якын кардәшләре өчен гаделлек һәм тигезлек белән васыят әйтү фарыз булды. Берәү ишеткәннән соң васыятны үзгәртсә, гөнаһы үзгәртүчегә булыр. Бит Аллаһ ишетүче һәм белүче. Варислардан берсе, яки васыятны кабул итүче, васыятның хаталык белән яки золымлык белән шәригатькә хилаф әйтелгәнен белеп, ул васыятны үзгәртеп, гаделлек белән араларын төзәтсә, хата булган васыятны дөресләү өчен үзгәртсә, гөнаһ юктыр. Әлбәттә, Аллаһ ярлыкаучы һәм рәхимле. И мөэминнәр, сездән әүвәлгеләргә ураза тоту фарыз ителгәне кеби, сезгә дә һәр елны бер ай ураза тоту фарыз ителде. Шаят уразаны калдырудан яки уразага кимчелек китерүдән сакланырсыз. Ураза саналмыш көннәр, ягъни ураза айы 29 көннән һәм 30 көннән киләдер. Сезләрдән берәрегез ширләсә, яки сәфәрдә булса, уразаны тотмасын. Ширле кеше сәламәтләнгәч, сәфәрдәге кеше өенә кайткач, калган көннәрен бер көн өчен бер көн тотып тәмам итәр. Авырлык белән тотучыларга фидия лазым. Бер көн өчен бер мискенне бер көн ашатмак. Берәү бер мискен урынына күбрәк мискенне ашатса, артыгы үзенә хәерле. Әмма мискеннәрне ашатып өстегездән төшерүгә караганда, ураза тотуыгыз сезнең өчен хәерле, әгәр белсәгез. Рамазан айы бик шәриф ай. Ул айда Аллаһудан кешеләргә туры юлны күрсәтүче һәм һидаятны ачык бәян кылучы Коръән иңдерелде. Сезләрдән Рамазан айына ирешкән һәрберегез, әлбәттә, ураза тотсын. Аллаһ сезгә җиңеллекне тели, авырлыкны теләми, һәм Рамазан уразасын тутырып тотуыгызны, һәм Аллаһ сезне туры юлга күндергән өчен аны зурлауыгызны тели. Шаят Аллаһуга шөкер итәрсез. Әгәр бер бәндәм миннән сорар булса, мин әлбәттә аңа һәр вакыт якынмын, сораганын бирермен. Әмма сораучылар үземә һәм сүземә ныклап ышансыннар, һәм миңа буйсынып Коръән белән гамәл кылсыннар. Әгәр мин әйткәнчә эш кылсалар, шаят туры юлны табарлар. Рамазан айында авыз ачканнан соң таңга хәтле хатыннарыгызга якынлык кылу хәләл ителде. Хатыннарыгыз сезгә, сез аларга киемсез, ягъни хатыннарыгыздан файдаланыгыз да, башкаларга күңел төшермәгез. Аллаһ белде сезнең үз-үзегезгә хыянат иткәнегезне. Тәүбәләрне кабул итеп, гөнаһларыгызны гафу итте. Хәзер инде Рамазан кичләрендә хатыннарыгызга якынлык кылыгыз һәм Аллаһ тәкъдир иткән баланы истәгез. Балагызның һидаятлы булуын Аллаһудан сорагыз һәм сәхәрдә ашагыз, эчегез хәтта таң яктылыгы беленгәнче. Аннары уразаны тотып, тәмам итегез кояш байганчы. Мәсҗидләрдә иктикафтә булган көннәрегездә хатыннарыгызга якынлык кылмагыз. Югарыда әйтелгән хөкемнәр Аллаһуның чикләгән чиге, Аллаһ чигенә якын бармагыз. Әнә шулай Аллаһ аятларын кешеләргә ачык бәян итә, шаят Аллаһ хөкемнәрен бозудан сакланырлар дип. Малларыгызны үз арагызда хыянат юлы белән ашамагыз. Һәм кешеләрнең малларын хөкем аркылы золымлык белән алыр өчен казыйлар, хөкемдарлар алдына малыгызны салмагыз. Эй Мөхәммәд галәйһиссәлам, синнән ай хәлен сорашалар. Ул ай кешеләр өчен вакытларны күрсәтә торган һәм хаҗ айын, хаҗ көннәрен белдерә торган әсбаб диген. Мөшрикләр хаҗ көннәрендә башны кояштан яшерергә ярамый дип, өйләренең кыегын һәм түшәмен алып өйләренә өстән төшеп йөргәннәр. Мөселманнар да бу эшне эшләмәсеннәр өчен Аллаһ түбәндәге аятны иңдерде.
Өйләрегезгә түшәмнәрен алып керүегез изгелек түгел, ләкин изгелек Аллаһ алдында гөнаһлы булудан сакланудыр. Шулай булгач, өйләрегезгә ишекләреннән керегез. Шаят өстенлек табарсыз. Аллаһ юлында сугышыгыз, сезгә каршы сугыш башлаган кафирләр белән. Ләкин чиктән үтмәгез, ягъни үзегез сугыш башламагыз, сугыш башламау килешүен бозмагыз, сугышка катнашмаган кешене үтермәгез һәм әсирләрне җәберләмәгез. Аллаһ әлбәттә чиктән үтүчеләрне сөйми. Кафирләр сезгә каршы сугыш башласалар, кайда очратсагыз шунда үтерегез һәм алар сезне чыгарган кеби, аларны өйләреннән чыгарыгыз. Ягъни алар сезгә нинди зулым кылсалар, сез дә аларга шулай җавап бирегез. Кафирләр Мәсҗид Харам янында сезгә каршы сугыш башламасалар һәм сезне үтермәсәләр, аларны анда үтермәгез. Әгәр үзләре Мәсҗид Харам тирәсендә сезгә каршы сугыш башласалар, ул вакытта аларны үтерегез. Кафирләрнең һәм мөшрикләрнең җәзасы шулдыр. Кафирләрне һәм мөшрикләрне үтерегез җир өстендә фитнә беткәнгә чаклы, һәм җир өстендә Аллаһ дине ислам гына калганга чаклы. Әгәр кафирлекне ташлап, исламга керсәләр, аларга дошманлык күрсәтү юк. Мәгәр Коръән юлына кермәгән залимнәргә дошман булу һәм аларны үтерү дөрес. Харам булган ай бәрабәренәдер. Ягъни Мәккә мөшрикләре үткән елда харам булган Зүл-Кәгъдә аенда һөҗүм ясап, сезне Мәккә шәһәренә Мәсҗид Харамга кертмәделәр. Шуңа җавап итеп, сез бу елда Мәккә шәһәренә басып кирдегез. Сугышырга харам булган айлар икенче харам булган айларга алмаш буладыр. Берәр залим зулым итеп сугыш башласа, яки сезне үтерсә, я йортыгыздан чыгарса, алардан үч алыгыз, алар сезгә зулым иткән хәтле зулым итү белән. И мөэминнәр, Аллаһудан куркыгыз. Аның хөкемнәренә хилаф эш кылудан сакланыгыз. Яхшы белегез, дөреслекдә Аллаһ гөнаһтан сакланучылар белән бергәдер. Аллаһ ризалыгы өчен ул күрсәткән урыннарга малларыгыздан садака бирегез. Дәхи изгелек итегез, Аллаһ изгеләрне сөя. Фарыз һәм нәфил курбан чалмыйча хаҗны үтәргә ниятләсәгез, икесен дә Аллаһ ризалыгы өчен шартларын җиткереп үтәгез. Хаҗ сәфәренә чыккач, ширләп яки башка гызыр белән Мәккә шәһәренә барып җитә алмасагыз, кулыгыздагы курбанлыкны хаҗиләргә биреп җибәрегез. Курбанлыклар бугазланачак көнне сезнең өчен бугазланырлар. Хаҗилар артыннан җибәргән курбанлыгыгыз урынына җитеп бугазланмыйча, башларыгыздан чәчләрегезне алмагыз. Курбанлыкларыгыз бугазлангач, чәчләрегезне алу рөхсәт. Хаҗ гамәлләрен үтәгәндә сездән берегез сырхау булса, яки башында рәнҗү булса, я бетләсә, ул вакытта хаҗ гамәлләре тәмам булмаса да чәчен алдырыр. Ләкин вакытсыз чәчен алдырганы өчен фидия лазым булыр. Садака бирү яки ураза тоту, я курбан чалу. Сырхаудан һәм башка гызырлардан имин булган хәлдә фарыз хаҗга чаклы нәфил хаҗ гомрәне үтәп ихрамнан чыкса, аңа курбан бугазлау лазым булыр. Әгәр курбанлык тапмаса, хаҗ гамәлләрен үтәгән көннәрдә 3 көн ураза тотмак, өйгә кайткач янә 7 көн тотмак лазым булыр. Барчасы бергә 10 көн. Югарыда күрсәтелгән хөкемнәр өй җәмәгате Мәсҗид Харамда булмаган хаҗилар өчен. Аллаһудан куркыгыз. Хаҗ тәртипләрен бозудан сакланыгыз. Вә яхшы белегез, Аллаһ каты газап белән үч алучы. Хаҗ кылу мәгълүм булган айлар, ягъни Шәввал, Зүл-Кәгъдә һәм Зүл-Хиҗҗәнең ахыргы 10 көннәре. Берәү хаҗ кылырга ниятләп ихрам багласа, хаҗ гамәлләре тәмам булганчы якынлык кылу, шәригатькә хилаф булган эшләрне эшләү һәм юлдашлар белән низаклашу һич дөрес булмый. Әгәр Аллаһуга итагать итеп изге эшләр эшләсәгез, Аллаһ ул эшләрне беләдер. Хаҗ сәфәренә чыкканда әйләнеп кайтырга җитәрлек мал белән юлга чыгыгыз. И гакыл ияләре, миннән куркыгыз. Хаҗ вакытында Раббыгызның фазлы рәхмәтеннән сәүдә белән мал кәсеп итүегездә гөнаһ юктыр. Гарәфәт тауыннан Минәгә кайтканда, Миздәлифәдә тукталып, әүвәлдә адашуда булган булсагыз да, сезне туры юлга күндергәне өчен Аллаһуны зикр итегез. Аннары кешеләр кайткан юл белән кайтыгыз, ягъни Гарәфәттән Миздәлифәгә, аннан Минәгә, Минәдән Мәккәгә кайтыгыз. Күрсәтелгән урыннарда Аллаһуны зикр итеп, намаз укып гафу сорагыз. Аллаһ әлбәттә гафу итүче, рәхимле. Хаҗ гамәлләрегезне тәмам иткәч,
Аталарыгызны зикр иткән кеби, Аллаһуны зикр итегез. Яки Аллаһуны катырак зикр итегез. Кешеләрдән берәү әйтәдер: "И Раббыбыз, безгә дөньяда теләгәнебезне бир" дип. Аллаһуга ышанса да дөньяны гына кәсеп итеп, һәм Аллаһудан дөньяны гына сорап ахиратны оныта. Аңа ахиратта газаптан башка һич нәрсә юк. Яна алардан бар дөньяны хәлал юл белән, ахиратны хак юл белән кәсеп итеп, "И Раббыбыз, безгә дөньяда матур тормыш бир, һәм ахиратта да матур тормыш бир, һәм җәһәннәм утыннан безне сакла" диючеләр. Бу кешеләргә дөньяга һәм ахиратта Аллаһудан өлеш булыр. Эшләгән эшләре һәм кылган гамәлләре хәтле, кәсепләреннән артык бирелмәс. Аллаһ тизлек белән кешеләрнең кәсепләрен хисаплап, тиешле җәзаны билгеләүче. Билгеле олуг көннәрдә, ягъни хаҗ көннәрендә Аллаһуны күп зикр итегез. Берәү хаҗ кылганда минәдән ашыгып, икенче көнне Мәккәгә кайтса, аңа гөнаһ юк. Берәү кичегеп, өченче көнгә калса, аңа да гөнаһ юктыр. Гөнаһтан сакланучылар өчен. Шулай булгач, Аллаһудан куркыгыз, гөнаһлардан сакланыгыз, яхшы белегез, хөкемгә Аллаһуга кайтасыз. И Мөхәммәд галәйһиссәлам, дөнья тереклегендә кайбер кешеләрнең татлы сүзе, якты йөзе сине гаҗәпләндерер һәм шатландырыр. Күңелемдәге изге ниятне Аллаһ белә дип, Аллаһуны үзенә шаһид кылып сөйләр, әмма үзе синең һәм мөселманнарның зарарына йөрүче дәгъвәчеләрнең иң катырагы булыр. Ул залим синнән аерылгач, җир өстендә йөрер яман эшләрне кылмак өчен һәм игеннәрне, хайваннарны һәлак итеп нәселен бетермәк өчен. Аллаһу Тәгалә явызлыкны, зарарлы эшләрне һич тә сөйми. Әгәр ул залимгә Аллаһудан курык дип әйтелсә, тотар аны ачу һәм наданлык гайрәте тәкәбберләнеп явыз эшләрне, төрле гөнаһларны эшләмәк өчен. Аңа газап йөзеннән җәһәннәм газабы җитәр. Ул җәһәннәм анда кайтучылар өчен нинди яман урын. Яна кешеләрдән шундый кеше бар, бөтен вүҗүден биреп Аллаһу Тәгаләнең ризалыгын сатып алыр. Ягъни хаклык өчен шаһид булганчы көрәшер, сугышыр, үлемнән курыкмас. Аллаһ әнә шундый куллары өчен бик тә рәхимле. И мөэминнәр, һәммәгездә берләшкән хәлегездә Коръән өчендә булган тынычлык, хаклык юлына кирегез. Әмма Коръән хөкемнәренә, тынычлык юлына каршы булган шайтан юлына кирмәгез. Ул сезгә мәгълүм булган ачык дошман. Аллаһ сезгә Коръән белән һәр нәрсәне ачык бәян иткәннән соң хактан тайсагыз, Аллаһ сызган сызыктан читкә чыксагыз, яки ислам динен шайтан гамәлләре һәм күфер эшләре белән бутап пычратсагыз, диннең дөрестлеген югалтсагыз, ул вакытта яхшы белегез. Әлбәттә, Аллаһ галиб, җиңүче һәм каты хөкем итүче. Коръән белән гамәл кылмаучы төрле фиркалар көтмиләр Аллаһудан һич нәрсәне, мәгәр караңгы булыт өченнән Аллаһуның каты газабы килгәнен, яки фәрештәләрнең газап белән килгәнен көтәләр. Аллаһуның әмре үтәлде. Ягъни Коръән белән гамәл кылучыларга һидаят булачагы ва Коръән белән гамәл кылмаучыларга хактан адашу булачагы Аллаһудан хөкем ителде. Барча эш хөкемгә Аллаһуга кайта. Яһүдләрдән сора, без аларга күп мәгъҗәб мөгъҗизалар бирдек һәм һәр нәрсәне ачык аңлатучы китап бирдек. Берәү Аллаһуның нигъмәтләре булган һидаятны күферлеккә алыштырса, ул нигъмәт Аллаһудан килгәннән соң Аллаһ андый кешеләрдән каты газап белән үч алачак. Әмма Аллаһудан куркып, гөнаһлардан сакланучы тәкъва кешеләр ахиратта әлбәттә кафирләрдән үстен булырлар. Аллаһ үзе теләгән бәндәсен хисапсыз ризыкландырыр. Кешеләр һәммәсе дә ислам динендә иделәр. Соңрак төрле диннәргә бүленделәр. Аллаһ һәммә кавемнәргә пәйгамбәр күндерде. Аллаһуга баш игәннәрне җәннәтләр белән сөендерүче һәм Аллаһуга буйсынмаган кешеләрне җәһәннәм газабы белән куркытучы итеп. Яна Аллаһ аларга китап иңдерде хаклык белән, ихтилаф кылышкан кешеләр арасын гаделлек белән хөкем итсеннәр өчен. Ягъни дин эшләрендә төрле юлда булган кешеләрне бер генә юлга кертмәк өчен. Ислам диненең хөкемнәрендә ихтилаф кылышмадылар. Мәгәр Аллаһудан аларга китап бирелгән кавым, китапларында ислам дине ачык бәян ителгәннән соң бер-берсенә хөсетлек белән ихтилаф кылыштылар. Төрле мәзһәбләргә бүленделәр. Аллаһу Тәгалә Коръән белән гамәл кылучы хак мөэминнәрне бидгатьчеләр ихтилаф кылышкан эшләрдә хак булган ягына күндерде үзенең теләге белән.
Аллаһ үзе теләгән кешене туры юлга салыр. И сез мөэминнәр, аз гына гамәл белән җиңел генә җәннәткә керергә исәплисезме? Сездән әүвәлге кавемнәргә килгән авырлыклар әле сезгә килгәне юк. Аларны ачлык, сырхау, бәла-казалар һәм сугыш авырлыклары тотты. Хәтта көчләре бетте. Пәйгамбәр һәм аңа ияргән мөэминнәр әйттеләр: Аллаһның ярдәме безгә кайчан булыр икән дип. Аң булыгыз. Төрле авырлыкка чыдап һидаяттән нык торган мөэминнәргә Аллаһның ярдәме әлбәттә бик якын. Аллаһ ризалыгы өчен бирә торган садакалар хакында синнән сорашалар. Син аларга әйт: яхшы нәрсәләрегездән ата-аналарыгызга, якын кардәшләрегезгә, ятимнәргә, мискиннәргә һәм мусафирләргә бирегез дип. И мөэминнәр, үзегезне һәм динегезне саклау өчен кафирләрнең һөҗүменә каршы сугышу сезгә фарыз ителде. Ләкин үзегез өчен файдалы сугыш сезгә яман күренде, яна үзегез өчен изге булган нәрсәләрнең сезгә яман булып күренүе бик якын, һәм үзегез өчен зарарлы булган нәрсәләрнең сөекле булып күренүе бик якын. Сезгә нәрсә файдалы, нәрсә зарарлы икәнлекне Аллаһ белә, әмма сез белмисез. Сугышу харам булган айда сугышуның хөкемнәрен синнән сорыйлар. Мөшрикләрнең кәрванчылары белән сахабәләр арасында кичкенә сугыш булды, Рәҗәб ае иде. Харам булган айда сугышу зур гөнаһ дип әйт. Әмма кешеләрне Аллаһ юлыннан тыю, Аллаһуга яки аның китабына ышанмау, мәчет харамда намаз укудан тыю яки мөселманнарны аннан куып чыгару, бу эшләр Аллаһу каршында тагын да зуррак гөнаһтыр. Кешеләр арасына фитнә салу үтерүдән дә гөнаһлырак һәм зарары олуграктыр. Мөшрикләр туктамыйча сезнең белән һаман сугышырлар. Хәтта сезне хак динегездән чыгарып, мөшриклеккә кайтарганнарына чаклы, әгәр көчләре җитсә. Сезләрдән берәү Коръән юлын ташлап бидгать гамәлләрдән түзелгән батил дингә кайтса, һәм Коръән юлына кермичә кафир хәлендә үлсә, аның дөньяда һәм ахирәттә бөтен гамәлләре юкка чыгар. Андый кешеләр ут әһелләре. Алар җәһәннәмдә мәңге калырлар. Дөреслектә, иман китергән хак мөэминнәр ислам динен куәтләр өчен Коръән белән гамәл кылучы хак мөселманнар янына күчеп киттеләр һәм ислам динен яклап кафирләргә каршы сугыштылар. Алар бу эшләрне Аллаһның рәхмәтен өмид итеп эшләделәр. Аллаһ әнә шундый мөэминнәрне ярлыклаучы һәм рәхмәт кылучы. И Мөхәммәд алейһиссалам, синнән хәмер һәм утыш уены хакында сорашалар. Әйт, ул нәрсәләрдә зур гөнаһ бар, һәм кешеләргә аз гына файдасы да бар. Ләкин файдасына караганда гөнаһы һәм зарары зурырак. Яна синнән садака кылып нәрсә бирик һәм күпме бирик дип сорыйлар. Үзегездән арткан малны бирегез һәм гафу итегез дип әйт. Әнә шулай Аллаһ сезгә үзенең аятларын ачык бәян итә, шаят фикерләп карарсыз да аңларсыз. Сезгә дөньяда һәм ахирәттә нәрсә файдалы, нәрсә зарарлы, шуларны Аллаһ Коръәндә ачык бәян кыладыр. Яна синнән ятимнәр хакында сорашалар. Аларның барча эшләрен ислах кылу, юлга салу алар өчен хәерле дип әйт. Әгәр ятимнәрне үз гаиләгезгә кушсагыз, алар сезнең кардәшләрегездер. Аллаһ белер ятимнәр өчен юлга салучыдан, хыянат итеп ятимнәр өчен бузучыны. Әгәр Аллаһ теләсә иде, әлбәттә сезне авыр мәшәкатькә салыр иде, ләкин ятимнәрне җиңел юл белән тәрбия кылырга рөхсәт бирде. Шиксез Аллаһ барча эштә җиңүче һәм хикмәт белән эш кылучы. Ислам динендә булмаган мөшрикә хатынга никахланмагыз. Кул булган мөселман хатыны хәерле азат булган мөшрикә хатыннан. Ул мөшрикә хатын чибәрлеге яки байлыгы белән сезне гаҗәпләндерсә дә. Яна мөшрик булган ирләргә мөселман булган хатыннарыгызны никахландырмагыз. Хәтта иман китереп, Коръән юлына кереп мөселман булганнарына чаклы. Кул булган мөселман ир әлбәттә мөшрик булган ирдән хәерле, аның байлыгы яки яхшылыгы сезне гаҗәпләндерсә дә. Ул мөшрик ирләр һәм мөшрикә хатыннар сезне җәһәннәм утына чакыралар. Ягъни аларга ир яки хатын булсагыз, үзләре белән җәһәннәмгә алып керерләр. Алардан ерак булыгыз. Аллаһ үзенең теләге белән сезне җәннәткә һәм ярлыкауга чакыра. Аллаһ үзенең аятларын кешеләргә бәян кыла, вәгазьләнсеннәр өчен. Яна синнән хатыннарның күрем каны хакында сорыйлар. Әйт, күрем каны нәҗис кан дип. Күремле вакытларында хатыннарыгыздан киселеп торыгыз, күремнәре бетеп пакланганнарына чаклы. Күремнәреннән паклансалар, Аллаһ әмер иткән урыннан якынлык кылыгыз. Дөреслектә Аллаһ тәүбә итеп төзәлүчеләрне һәм күңел, тән нәҗисләреннән пакланучыларны сөядер.
Хатыннарыгыз сезгә игенлек урыны. Үзегез теләгән яктан игенлекләрегезгә килегез, ягъни алдан булса да, арттан булса да. Ләкин фақат алдагы юлга кирегез. Хатыннарыгыз белән эш кылганда яхшылыкны үзегез башлап кылыгыз, якынлык кылырга да үзегез башлагыз, бисмилла әйтегез, Аллаһудан изге бала сорагыз. Аллаһудан куркыгыз, аның хөкемнәрен бузудан сакланыгыз. Яхшы белегез, ахирәттә әлбәттә Аллаһуга юлыгырсыз. Мөэминнәрне җәннәт һәм хур кызлары белән шатландырыр. И мөэминнәр, антыгызны Аллаһуга сылтау кылмагыз. Ягъни гөнаһлы эшләрне эшләр өчен вә яхшы эшләрне эшләмәс өчен Аллаһ исеме илә ант итмәгез. Аннары бу яхшы эшне эшләр идем, ләкин ул эшне эшләмәскә ант иткән идем димәгез. Әгәр берәр савапны эшне эшләмим дигән, яки берәр гөнаһлы эшне эшләрмен дигән антыгыз булса, ул антны бозыгыз да яхшы эшләрне эшләгез. Әмма антыгызны бозган өчен каффарат бирегез, ягъни 3 көн ураза тотыгыз. Бит Аллаһ барча сүзләрне ишетүче һәм һәр нәрсәне белүче. Аллаһ сезне буш антларыгыз өчен газап белән тотмас. Ягъни дөрес дип белеп хатага ант итеп, соңра хаталыгы мәгълүм булгач бу антны үтәмисез һәм каффаратын да бирмисез. Ләкин Аллаһ тотар сезне хата икәнен белеп явыз ният белән ант итсәгез. Әнә шундый антны бузу һәм каффаратын бирү лазым була. Аллаһ ант итү эшләрен төзәтүче һәм каффаратын бирүчеләрне ярлыклаучы һәм миһербанлы. Хатыннарына якынлык кылмаска ант иткән ирләргә 4 ай көтмәк тиешле. Әгәр туру нияте белән шул 4 ай эчендә якынлык кылса, Аллаһ ярлыклаучы һәм рәхмәт итүче. Шул 4 ай эчендә якынлык кылмыйча талак итүне ниятләгән булса, Аллаһ сүзләрне ишетүче, күңелләрне белүче. 4 ай үткәч, хатыны талак булыр, ягъни никахлары бузылыр. Талак кылынган хатыннар икенче иргә барганчы, 3 күрем үткәнче көтәрләр. Хәлал булмас ул хатыннарга Аллаһ халык кылган карыннарындагы баланы һәм күремне яшермәкләре, әгәр Аллаһуга һәм ахират көненә ышансалар. Ул талак кылынган хатыннарны үз ирләре 3 күрем эчендә кайтарып алырга хаклы, әгәр яхшы турырга теләсәләр. Хатыннарның ирләре өстендә хаклары бар. Ирләрнең хатыннары өстендә хаклары булган кебек. Ир һәм хатын бер-берсен хөрмәтләп һәм хакларын ригая кылып, Аллаһ кушканча яшәргә бурычлы булалар. Ирләр дәрәҗәсе хатыннар дәрәҗәсенә караганда өстенрәк. Аллаһ барча эштә галиб һәм белеп хөкем итүче. Талак 2 мәртәбә. Ягъни ир хатынын 1 мәртәбә талак кылгачта, икенче мәртәбә талак кылгачта бергә торырга теләге булса, кайтарып алырга хаклы була. Әмма 3нче мәртәбә талак кылса, якынлык кылырга да, кайтарып алырга да хакы юктыр. Икенче талактан соң кайтарып алса, шәригать кушканча гаделлек белән хатын итеп тотмак лазым. Айырып җибәрсә дә яхшылык белән җибәрү тиештер. Хатыннарыгызны талак кылгач, аларга биргән мәһәрләрегездән аз гына нәрсәне алу да сезгә һич хәлал булмый, мәгәр хәлал булыр, Аллаһ шикләгән шик ишендә генә яши алмаудан курыксалар. Аллаһ шигендә каим булудан курыксагыз, мәсәлән, ир хатынын яратыр, әмма хатын ирен яратмас, ир хатынны талак кылырга теләмәс, хатын турырга теләмәс, яки ир хатынын хаксыз җәберләп тотар, шундый хәлдә хатын ирдән алган мәһәрне яки башка малын биреп, үзен талак кылдырыр, икесе дә гөнаһлы булмас. Бу бәян ителмеш хөкемнәр Аллаһ шикләгән шиктер. Бу шиктән үтмәгез. Берәү Аллаһ шигеннән үтеп китсә, ул әлбәттә залимдер. Әгәр берәү хатынын 3нче мәртәбә талак кылса, ул хатын иренә хәлал булмас. Хәтта икенче иргә никахланып аерылганга чаклы. 3нче талактан соң бу хатынны никахлап алган ир талак кылса, әүвәлге ир никахлап кайтарып алса, иргә дә хатынга да гөнаһ булмас. Аллаһ шикләгән шик ишендә яшый алуларына ышансалар. Бу хөкемнәр Аллаһның шикләгән шиге, Аллаһ аны бәян кыла хакны аңлаган кешеләргә. Әгәр хатыннарыгызны талак кылсагыз, гыйддәтләре үткән булса, яхшылык белән туру теләгендә булсагыз, якынлык кылыгыз да гаделлек белән торыгыз. Яки аларны яхшылык белән ихтиярларына куегыз. Әгәр яхшылык белән туру ниятегез булмаса, беренче яки икенче талактан соң зулымлык белән шиктән үтеп зарар итү өчен, яки гыйддәтләрен узайтмак өчен якынлык кылмагыз. Бу эшне эшләгән кеше үзенә зулым кылды.
Аллаһның хөкемнәрен җиңелгә санамагыз, зурлагыз. Сезгә биргән Аллаһ нигъмәтләрен онытмагыз, шөкер итегез. Аллаһ иңдергән Коръән хөкемнәрен, аның вәгазьләрен онытмагыз. Аллаһ сезне Коръән белән вәгазьли. Аллаһудан куркыгыз, хөкемнәрен бозудан сакланыгыз. Бит Аллаһ һәр нәрсәне белүче. Әгәр хатыннарны талак кылсагыз, һәм аларның гыйддәтләре үтсә, ул хатыннарны әүвәлге ирләре белән никахланудан тыймагыз, әгәр үзләре шәригать кушканча яшәргә риза булсалар. Аллаһның бу хак сүзләре белән вәгазьләнәдер, сезләрдән Аллаһуга һәм ахират көненә иман китергән кешеләр. Никах һәм талак хакындагы Аллаһның хөкемнәре сезгә зинадан файдалырак һәм багырак. Барча эшнең сирен Аллаһ яхшы белер, әмма сез белмәссез. Аналар балаларын тулы 2 ел имезсеннәр. Бу хөкем имезү хакын тулысынча үтәргә теләүче хатыннар өчен. Атага лазым була бала имезүче яки тәрбияләүче хатынны ризык һәм кием белән тәэмин итү шәригать кушканча гаделлек белән. Бер кешедә көче җитмәгән эш белән йөкләтелмәс, мәгәр көче җиткән белән йөкләтелер. Бала анасына зарар итмәгез, баланы сәбәп итеп, һәм атага да зарар итмәгез, һәм ата үлеп, аның урынына калган варисне дә җәберләмәгез. Әгәр ата-ана киңәшләшеп баланы 2 яшькә хәтле имезмәскә риза булсалар, 2 яше тулмас борын имедән туктатсалар, икесенә дә гөнаһ булмас. Әгәр балагызны башка хатынга биреп имездерсәгез, сезгә гөнаһ юк. Имезүче хатынга тиешле хакын бирсәгез. Аллаһудан куркыгыз, аның хөкемнәренә хилафлык кылудан сакланыгыз. Яхшы белегез, Аллаһ сезнең кылган эшләрегезне күреп күзәтүче. Сезләрдән кайбер ирләр хатыннарын калдырып үлеп китсәләр, ул хатын гыйддәтне 4 ай 10 көн үтәр. Әгәр ул хатыннарның гыйддәтләре үтсә, сезгә гөнаһ булмас. Аларның шәригатькә муафиq зиннәтләнүләрендә. Аллаһ сезнең кылган эшләрегездән хәбәрдар. Гөнаһ булмас сезгә гыйддәт саклый торган хатыннарны яучыламак хакында белдергән сүзләрегездә. Мәсәлән, син миңа охшыйсың, мин сине яратам дип әйтүдә, яки әйтмичә күңелдә генә саклауда. Аллаһ белде, әлбәттә, сез яучылыйсыз ул хатыннарны, ләкин гыйддәт эшендә яучылау дөрес булмас. Ул хатыннар белән яшертен вәгъдә куешмагыз, гыйддәте үтмәс борын никахланырга яки якынлык кылырга, мәгәр шәригатькә сыярдай яхшы сүзләр белән сөйләшегез. Никахланырга теләгегез булса да, гыйддәт үтмичә никах көнен билгеләмәгез. Сез әлбәттә беләсез, Аллаһ сезнең күңелегездә булган уйларыгызны белгәнен, шәригатькә хилаф уйлардан сакланыгыз. Дөреслектә Аллаһ ярлыклаучы һәм юаш. Никахлангач, якынлык кылмыйча талак кылсагыз, яки никах вакытында мәһәрне тәгаенләмәгән булсагыз, сезгә гөнаһ юк. Якынлык кылмыйча талак кылынган хатыннарга бераз нәрсә бирегез. Якынлык кылмыйча талак кылынган хатыннарга көч җиткән хәтта мал бирү изге мөэминнәрнең хаклары булды. Никахланган вакытта мәһәр бирергә сөйләшкән булсагыз, аннары никахтан соң якынлык кылмыйча талак кылсагыз, ул вакытта сөйләшкән мәһәрнең яртысын бирү лазым булыр. Мәгәр хатыннар гафу итсәләр, ягъни алмыйбыз дисәләр, бирү лазым булмый. Якынлык кылмыйча талак кылган хатынга сөйләшкән мәһәрне барында бирергә ир ихтиярлы, бирсә саваплы булыр. Бер-берегезне гафу итешегез, чөнки ул тәкъвалыкка якын. Үзара мәрхәмәтле булуны да онытмагыз. Аллаһу Тәгалә әлбәттә сезнең эшләгән эшләрегезне күрә. И мөэминнәр, 5 вакыт вә җомга намазларына сакчы булыгыз. Ягъни намазны көтеп алып, әүвәл вакытында укыгыз, хусусан икенде намазына игътибар бирегез, бер нәрсәдә сәбәп булмасын намазны калдырырга яки кичектерергә, чөнки намазга каза юк, һәм намаз укыганда Аллаһудан куркып, нык бирелеп укыгыз, һәм намазда түбәнчелек белән торыгыз. Куркынычлы җирләрдә аяк өстендә яки утырган хәлдә ишарә белән укыгыз. Кайчан куркынычлардан имин булсагыз, Аллаһ өйрәткәнчә камил итеп укыгыз. Аллаһ сезне өйрәтмәс борын намаз укый белми идегез. Сезләрдән берәү хатынын калдырып үлеп китсә, әмма үлмәс борын хатыннарына өйләреннән чыкмыйча 1 ел туру белән һәм кирәк-ярак белән тәэмин ителү илә васыят әйтү лазым була. Шул ирнең варисләре яки ата-анасы хатынны өйдән чыгармасыннар 1 елга чаклы. Әгәр хатыннар үз ихтияры белән чыксалар, варисләргә гөнаһ булмас, ул хатыннар үзләре шәригать буенча кылган эшләрдә. Аллаһ барча эшләрдә җиңүче һәм хикмәт белән эш кылучы.
Талак кылынган хатыннарга ирләре мал бирергә бурычлы. Яхшылык белән хатын хакларын бирү тәкъва мөэминнәрнең хакы. Аллаһу Тәгалә әнә шулай сезгә аятларын ачык итеп бәян кыла, шаят дөрес аңлап, дөрес гамәл кылырсыз. И Мөхәммәд галәйһиссәлам, белдеңме аларның хәлләрен? Тагун җиреннән куркып, үлемнән качып, күп мең кешеләр өйләреннән чыктылар. Аллаһ аларга үлегез диде. Алар үлделәр. Соңрак гыйбрәт өчен аларны тергезде. Дөреслекдә Аллаһ кешеләргә фазилат иясе, ләкин күп кешеләр шөкер итмиләр. Лазым булганда Аллаһ юлында сугышыгыз, үлемнән курыкмагыз. Белегез, Аллаһ шиксез ишетүче һәм белүче. Берәү Аллаһуга бурычка биргән кебек яхшы эшләрне, изге гамәлләрне Аллаһ ризалыгы өчен генә кылса, Аллаһ ул мөэминнең әҗрен күп мәртәбә арттырыр. Аллаһ кайбер кешенең тормышын тар кылыр, кайбер кешенең тормышын киң кылыр. Хөкем өчен әлбәттә Аллаһуга кайтасыз. Муса пәйгамбәрдән соң Якуб балаларыннан бер җәмәгатьнең хәлен белдеңме? Алар үзләренең пәйгамбәре Юшак галәйһиссәламгә әйттеләр: "Безгә патша билгелә, без аңа буйсынып, Аллаһ юлында кафирләр белән сугышыр идек" дип. Юшак әйтте: "Әгәр сезгә сугыш фарыз ителсә, ихтимал сугышмассыз, карышырсыз" дип. Алар әйттеләр: "Безгә ни булган Аллаһ юлында сугышмаска? Чөнки без шул кафирләр тарафыннан йортларыбыздан чыгарылдык һәм балаларыбыздан аерылдык. Әлбәттә, алар белән сугышабыз." Кайчан аларга кафирләр белән сугышу фарыз ителде, алар сугыштан баш тарттылар. Мәгәр бик азлары баш тартмады, гайрәт белән сугыштылар. Аллаһ сугыштан баш тарткан залимнәрне белә. Пәйгамбәрләре әйтте: "Аллаһ сезгә Талутны патша кылды." Алар пәйгамбәргә әйттеләр: "Кайда инде ул Талутка безнең өстән патша булу? Патша булу өчен без хаклырак, чөнки Талутка малдан байлык бирелмәгән." Ләкин Талут ярлы булса да акыллы һәм галим, көчле иде. Пәйгамбәрләре әйтте: "Аллаһ сезгә Талутны патшалыкка ихтияр кылды, дәхи аны белемдә һәм көчтә сездән артык кылды. Патша булу өчен бай булу шарт түгел, бәлки акыллы галим булу шарт. Аллаһ үзенең байлыгын теләгән бәндәсенә бирер, Аллаһ киңлек һәм белем иясе." Пәйгамбәрләре әйтте Талутның Аллаһудан билгеләнгән патша икәнлеген. Аллаһудан бер сандык килер, аның ишендә күңелләрегез карар табардай нәрсәләр булыр. Муса белән Харунның гаиләләре калдырган Муса галәйһиссәламның таягы, чалмасы, чапаны һәм башка нәрсәләр булыр. Ул сандыкны фәрештә алып килер. Аллаһудан сезгә бу сандыкның килүендә шиксез Талутның патша икәнлегенә галәмәт бар, әгәр бу галәмәтнең Аллаһудан булуына ышансагыз. Моннан соң алар Талутның патша икәнлегенә ышандылар. Талут 70 мең мөселман гаскәрен хәзерләп, кафирләр белән сугышырга юлга чыкты. Көн бигессе иде, шул сәбәпле гаскәр Талуттан эчәргә су сорады. Талут гаскәр белән шәһәрдән чыгып сәфәргә киткәндә гаскәргә әйтте: "Аллаһ сезне бер елга белән сыный. Мин әйткәнчә эш кылыгыз. Шул елгадан су эчкән кеше миндә түгел, миннән аерылып калыр. Фәкать су эчмәгән кеше генә минем белән сугышка барыр, яки үче белән алып бер мәртәбә генә эчкән кеше миңа юлдаш булыр." Әмма күбесе елгадан туйганчы эчтеләр, мәгәр бик азлары гына эчмәде. Су эчкән кешеләрнең иреннәренә Аллаһ бер галәмәт чыгарды. Шуның белән алар эчмәгән кешеләрдән аерылдылар. Талут һәм аның белән бергә су эчмичә калган мөэминнәр шул елганы үтеп киткәч, мөэминнәр арасыннан кайберләре әйтте: "Кафир гаскәренә безнең көчебез җитмәс. Җалутка һәм аның гаскәренә каршы тора алмабыз, чөнки аларның саны бик күп, әмма безнең саныбыз бик аз." Ахирәттә Аллаһуга юлыгачакларын белгән галим мөэминнәр әйттеләр: "Күп вакытта аз санда булган мөэминнәр Аллаһ ярдәме белән күп санда булган кафирләрне җиңделәр түгелме? Шулай булгач, без дә күп санда булган кафирләрдән курыкмыйча, Аллаһ ярдәменә таянып сугышыйк. Аллаһу Тәгалә сугышларда батырлык күрсәткән чыдамлы мөэминнәр белән бергә." Мөэминнәр Җалутта һәм аның гаскәренә якын килгәч әйттеләр: "Эй Раббыбыз, безгә сабырлык, батырлык бир, һәм аякларыбызны нык беркет һәм кафир кавымын җиңәргә ярдәм бир." Аллаһ ярдәме белән аз санда булган мөэминнәр гаскәре күп санда булган кафир гаскәрен җиңделәр, һәм Давуд кафирләрнең башлыгы Җалутны үтерде.
Аллаһ Давудка байлык һәм пәйгамбәрлек бирде, һәм аңа үзе теләгән нәрсәләрне өйрәтте. Әгәр Аллаһ кешеләрне якламаса иде, әлбәттә, җирдәге кешеләр һәммәсе һәлак булыр иделәр. Ләкин Аллаһ барча галәмнәр мәхлугына рәхмәт иясе. Бу сөйләнгән кыссалар Аллаһның аятлары. И Мөхәммәд галәйһиссәлам, аны сиңа хаклык белән укыйбыз, әлбәттә син рәсүлләрдән. Коръәндә зикр ителгән рәсүлләрне дәрәҗәдә берсеннән икенчесен артык кылдык. Аларның кайберләре Аллаһ белән сөйләште, кайберләрен Аллаһ югары дәрәҗәгә күтәрде. Мәрьям угылы Гайсәгә ачык аңлатмалы Инҗилне бирде һәм аңа Җабраил белән ярдәм бирде. Ягъни кафирләр аны үтерергә теләделәр, ләкин Аллаһ аны үзенең рәхмәтенә алды. Әгәр Аллаһ теләсә иде, кешеләр ислам диненең хөкемнәре хакында әлбәттә ихтилаф кылышмас иделәр. Пәйгамбәрләрдән соң килгән кавемнәр Аллаһудан аларга ачык аңлатмалар килгәннән соң. Ләкин Аллаһ аларны ихтиярларына куйды, һәм алар үз зарарларына ихтилаф кылыштылар. Кайберләре мөэмин булдылар, кайсылары кафир булдылар. Әгәр Аллаһ теләсә иде, әлбәттә кешеләр ихтилаф кылышмас иделәр, ләкин Аллаһ үзе теләгән эшне кыладыр. И мөэминнәр, мин сезгә биргән байлыктан Аллаһ юлына һәм мохтаҗларга садака бирегез. Кыямәт көне килмәс бурын. Ул көндә үзегезне ут газабыннан сатып алу сәүдәсе булмас, һәм ул көндә дуслык һәм шәфәгать итү эшләре булмас. Зәкатны бирмичә кафир булган кешеләр залимнәрдер. Гыйбадәт кылырга яраклы һичбер зат юк, мәгәр Аллаһ үзе генә. Ул һәр вакыт тере, бөтен нәрсәгә хуҗа булганы хәлдә һәр вакыт бар. Аны ару, талу һәм йокы тотмас, җирдә һәм күкләрдә булган нәрсәләр аныкыдыр. Ахирәттә Аллаһ хузурында кем кемгә шәфәгать кылыр? Юк, шәфәгать кылучы булмас, һич кем үз теләге белән һич кемгә шәфәгать кыла алмас, мәгәр Аллаһ рөхсәте белән генә шәфәгать кылучы булыр. Аллаһ кешеләрнең үткәндәге барча эшләрен һәм алдагы барча эшләрен белер. Кешеләр Аллаһ белеменнән һич нәрсәне чолгап ала алмаслар, мәгәр Аллаһ белдергәнне генә белерләр. Аллаһның бушлык урыны җирне һәм күкләрне сыйдырды. Аллаһуга җирне һәм күкләрне саклау авыр түгел, ул Аллаһ дәрәҗәдә бик бөек һәм бик улуг. Дингә көчләү юк, ләкин өндәү һәм өйрәтү бар. Ясалма, ялган, батыл диннән Аллаһ төзегән хак дин ачык аерылды. Теләгән кеше Коръән, сөннәт юлы белән барып җәннәткә кирсен. Моны теләмәгән кеше бидгать, хөрәфәт юлы белән барып җәһәннәмгә кирсен. Берәү Аллаһудан башканы илаһ тотуны инкар итеп, Аллаһуга нык ышанса һәм бидгать, хөрәфәтләрдән ерак булса, ул мөэмин һич тә өзелми сынмый торган тоткага ябышты. Аллаһ ишетүче һәм белүче. Аллаһу Тәгалә хак мөэминнәрнең хуҗасы, аларны бидгать, хөрәфәт караңгылыгыннан чыгарып, Коръән, сөннәт яктылыгына кертер. Аллаһуга яки Коръәнгә ышанмаган һәм Коръән белән гамәл кылмаган кешеләрне шайтан юлы булган бидгать, хөрәфәт караңгылыгына кертер. Адашу караңгылыгында булган кешеләр җәһәннәм уты әһелләре. Алар анда мәңге калырлар. И Мөхәммәд галәйһиссәлам, белдеңме Аллаһ биргән байлыгына таянып, Раббысы хакында Ибраһим галәйһиссәлам белән тартышкан кешене? Ул Намруд патша иде. Ибраһим галәйһиссәлам Намрудка әйтте: "Кулыгыз белән ясаган нәрсәгә гыйбадәт кыласызмы?" Намруд сорады: "Ә син нәрсәгә гыйбадәт кыласың?" Ибраһим галәйһиссәлам әйтте: "Мин гыйбадәт кыла торган зат үлекне тергезә һәм үтерә." Намруд әйтте: "Мин дә үтерәм һәм тергезәм." Ягъни Ибраһим галәйһиссәламны алдарга хәйлә курды, ике кешене китертеп берсен күрсәтте һәм үтерде, икенчесен чыгарып күрсәтте. "Менә тергездем" дип. Ибраһим галәйһиссәлам әйтте: "Ни теләсәм шуны булдырам дип мактанасың. Аллаһ кояшны мәшриктән чыгара, ә син мәгърибтән чыгар" дип. Намруд бу эшне эшли алмагач хайран булды, хурлыкка төште. Аллаһ әлбәттә хакны инкар итүче залимнәрне туры юлга күндермәс. Яна кешеләре үлгән, йортлары җимерелгән шәһәр яныннан үтеп баручы Гозәйр галәйһиссәламның хәле белән танышыгыз. Шәһәрнең өсте аска килгәнен күреп, Гозәйр галәйһиссәлам әйтте: "Кешеләр шәһәр белән бергә һәлак булганнар инде. Буларны Аллаһ ничек тергезсен" дип. Бу Куддус шәһәрендә Якуб балалары яшәгән. Алар ислам динен бузганнар, аннары үзләре азган.
Аллаһ аларга залим булган көфрләрне ирекле кылды. Ул көфрләр шәһәрне җимерделәр, кешеләрен үтерделәр, исән калганнарын әсир алдылар. Гузайр галәйһиссәлам шәһәрдән үтеп ерак киткәч, Аллаһ аны үтерде. 100 ел үткәч тергезде һәм: "И Гузайр, үлеп күпме яттың?" диде. Гузайр галәйһиссәлам әйтте: "Үлеп бер көн яки бер көннән азрак яттым." Аллаһ әйтте: "И Гузайр, бер көн түгел, 100 ел яттың. Кара, ашый торган ризыгыңа һәм эчә торган эчемлегеңә, сасымаганнар һәм ишәгеңә кара" дип. Гузайрның үзе белән алган ризыгы һәм эчемлеге 100 ел буена ятып бузылмаган, әмма ишәкнең кояшта агарган сөякләр генә калган иде. Буларны күреп Гузайр галәйһиссәлам гаҗәпләнде. Аллаһ Гузайр галәйһиссәламгә: "Сөякләрне җыеп, аларга ит кундырып һәм тире үстереп ишәкне тергезгәнебезне карап тор" диде. "И Гузайр, бу эшне кылдык сиңа үлгәннән соң терелүгә ышану өчен, кешеләргә дәлил булсын өчен." Ишәкнең терелгәнен күргәч, Гузайр әйтте: "Мин хәзер Аллаһның һәр нәрсәгә көче җиткәнен беләмен" дип. Яна Ибраһим галәйһиссәламның: "И Раббым, миңа үлекне тергезеп күрсәт" дигәнен игътибарга алыгыз. Аллаһ әйтте: "И Ибраһим, әллә ышанмыйсыңмы минем үлекләрне тергезергә көчем җиткәнлегенә?" Ибраһим галәйһиссәлам әйтте: "И Раббым, мин әлбәттә ышанам, ләкин мине якын күргәнлегең белән күңелемнең карарлануын телим." Аллаһ әйтте: "И Ибраһим, ал 4 кошны, аларны үтереп ботарлап алдыңа сал, аннары аларның берәр кисәкләрен тау өстенә ташла. Моннан соң аларны чакыр, әлбәттә алар йөгереп килерләр синең яныңа" дип. Ибраһим галәйһиссәлам Аллаһ әйткәнчә эш кылды һәм кошлар терелеп Ибраһим галәйһиссәлам янына йөгереп килделәр. Яхшы бел, дөреслектә Аллаһу Тәгалә бөтен эштә җиңүче һәм хикмәт белән эш кылучы. Аллаһ юлына биргән малның мисалы бер бөртек орлык кебек. Ул орлык үстерде 7 башак һәм башакта 100 орлык. Аллаһ үзе теләгән бәндәсенә 700-дән дә арттырып бирер. Аллаһ киңлек иясе һәм барча нәрсәне белүче. Биргән садакаларның савабы күп мәртәбә арттырылачак. Кешеләр Аллаһ юлына садака бирерләр, ләкин садакаларына миннәтне вә рәнҗетүне ияртмәсләр. Аларның әҗерләре Раббылары хузурында. Аларга анда курку һәм кайгы булмас. Фәкыйрьләргә яки сораучыларга яхшы сүзләр әйтү һәм хата эшләре булса гафу итү, рәнҗетеп биргән садакага караганда яхшырак. Аллаһ сезнең үпкәләп яки рәнҗетеп биргән садакагызга мохтаҗ түгел. Ул бай һәм мехрибанлы. И мөэминнәр, биргән садакаларыгызны миннәт кылып яки рәнҗетеп биреп савабын югалтмагыз. Рия белән биргән кешеләр күферләр кебек. Алар Аллаһуга һәм ахират көненә ышанмыйлар, шулай да кешеләргә яхшы күренер өчен садака бирәләр. Рия белән яки рәнҗетү белән биргән садаканың мисалы өстенә туфрак кунган шома таш кебек. Яңгыр суы туфракны юып төшерә дә, таш тап-такыр булып ялангач кала. Алар биргән садакаларының әҗренә ирешергә һич кадир булмаслар. Аллаһ Коръән белән гамәл кылмыйча кафир булган кешеләрне туры юлга күндермәс. Аллаһ ризалыгын истәп, савабын өмет итеп һәм савап булачагына күңелдән нык ышанып, Аллаһ күрсәткән урыннарга садака бирүчеләрнең мисалы эре яңгырлы явым яуган калку җирдәге тигез бакча кебек. Ул бакча башка бакчаларга караганда җимешне 2 өлеш бирә. Әгәр ул бакчага эре яңгыр яумаса, вак яңгыр ява, һәр хәлдә яумый калмас. Аллаһ сезнең кылган эшләрегезне күрүче. Сезләрдән берәрегез яратырмы елгалар агып, хөрмә һәм гүзем җимешләре үсеп торган бакчаның булуын? Әлбәттә яратырсыз. Шундый бакчаның хуҗасы картлыкка ирешеп, балалары үсеп җитмәгән кичкенә булсалар, шул вакытта бу бакчаны утлы җил килеп көйдерсә, бакча хуҗасы яратырмы, шатланырмы? Әнә шулай Аллаһ сезгә аятларын бәян итә, шаят фикерләп карарсыз. И мөэминнәр, кәсеп итеп тапкан малларыгыздан һәм без сезнең өчен җирдән чыгарган уңышлардан яхшысын Аллаһ күрсәткән урыннарга бирегез. Әмма начар нәрсәләр аралаштырып бирмәгез. Шундый малны сезгә бирсәләр, әлбәттә ул начар нәрсәне күзегезне йомып, чырайыгызны сытып кына алыр идегез. Белегез, Аллаһ шиксез бай һәм мактаулы. Садака бирү лазым булганда шайтан күңелгә кутку салыр. Малыңны кешегә бирсәң, үзең ярлы булырсың дип.
Дәхи фәхиш харам булган эшләргә өнди. Аллаһу сезгә гафу итүне һәм малыгызны яки дәрәҗәгезне арттыруны вәгъдә итә, тәүбә итеп төзәлсәгез. Коръән белән гамәл кылучыларга Аллаһ киңлек иясе һәм белеп эш кылучы. Киңлек иясе булган Аллаһ хикмәтне үзе теләгән бәндәсенә бирер. Аллаһудан берәүгә хикмәт бирелсә, ул кешегә бик күп яхшылыклар бирелде. Хикмәт дигән сүзгә ислам диненең бөтен хөкемнәре керә. Коръән Кәрим белән һәрбер кеше вәгазьләнмәс, мәгәр саф акыллы кешеләр генә вәгазьләнерләр. Аллаһ күрсәткән урыннарга садака бирсәгез, яки фәкыйрьләргә берәр нәрсә бирергә нәзер әйткән булсагыз, аны әлбәттә Аллаһ белә. Садака бирмәүче яки малын харам урыннарга исраф итүче залимнәргә ахирәттә ярдәмче булмас. Әгәр садакаларыгызны күрсәтеп, әйтеп бирсәгез, ул күркәм эш. Әгәр яшертен бирсәгез, ул эш сезнең өчен тагын да яхшырак. Бу яхшылыкларыгызны Аллаһ гөнаһларыгызга кәффарат кылыр, бит Аллаһ сезнең кылган яхшы эшләрегездән хәбәрдар. И Мөхәммәд галәйһиссәлам, кешеләрне һидаяткә салу синең эшең түгел, ләкин һидаяткә Аллаһ үзе теләгән кешене күндерер. Бер яхшы нәрсәне садака итеп бирсәгез, файдасы үзегезгәдер. Садакаларыгызны фәкать Аллаһ ризалыгы өчен генә бирсәгез, яхшы нәрсәләрдән садака бирсәгез, аның хаклары сезгә түләнер җәннәт нигъмәтләре белән, һәм сез ахирәттә зулым кылынмассыз. Садакаларыгызны яна Аллаһ юлында дингә хезмәт итү белән тоткарлыкта булган мохтаҗ галимнәргә бирегез. Чөнки аларның дөнья малын кәсеп итәргә вакытлары булмый. Ул мохтаҗ галимнәрнең хәлен белмәгән кешеләр аларны бай дип уйлыйлар. Мохтаҗ булсалар да сораудан сакланганнары өчен. Сез аларны йөзләрендәге галәмәтләре белән танырсыз, чөнки алар күбрәк вакыт ач торулары сәбәпле йөзләрендә арыклык галәмәте булыр. Шулай булса да алар намаз, уразаны калдырмаслар, кайвакыт зарураттан сорарга мәҗбүр булсалар да, күп сорап кешеләрне аптыратмаслар. Әнә шул мохтаҗ галимнәргә яхшы нәрсәләрегездән садака бирегез. Аллаһ аны яхшы беләдер. Аллаһ күрсәткән урыннарга кичендә, көндезендә күрсәтеп тә, күрсәтмичә дә садака бирүче мөэминнәргә Раббылары хузурында күп нигъмәтләр саклана. Аларга ахирәттә курку булмас һәм алар көенмәсләр. Риба ашаучылар, ягъни бурычка биреп торган өчен арттырып алучылар, каберләреннән шайтан буып ташлаган кеше кебек бик яман сурәттә кубарлар. Бу газап аларга тиешле булды, риба сәүдә кебек хәләл дигәннәр өчен. Аллаһ сәүдә эшләрен хәләл итте, риба эшләрен харам кылды. Берәү рибаның харам икәнлеге белән Раббысыннан вәгазь килгәннән соң риба алудан тыелса, вәгазь килмәс борын алган рибасы үзенә хәләлдер. Вәгазьгә хәтле риба алучыларның эше Аллаһуга тапшырылыр. Бу аят ингәннән соң да рибаны хәләл санап, алуларын дәвам итсәләр, алар ут әһелләре. Алар анда мәңге калырлар. Аллаһ риба белән кергән малны һәлак итә, ә садакасы бирелгән малны арттырадыр. Рибаны хәләл диюче күферне Аллаһ сөйми. Иман китереп изге гамәлләр кылучы, намазларын укып зәкатларын бирүче мөэминнәрнең әҗере Раббылары хузурында. Аларга ахирәттә курку һәм көенү дә булмас. И мөэминнәр, Аллаһудан куркыгыз, аның хөкемнәрен бозудан сакланыгыз. Алырга сөйләшкән рибаларыгыз алынмый калган булса, рибаны харам кылган аят килгәннән соң, ул сөйләшкән рибаларыгызны алмагыз. Аллаһуга гөнаһкар булудан сакланыгыз. Әгәр Коръән белән гамәл кылучы хак мөэмин булсагыз. Әгәр риба белән мал алудан туктамасагыз, ул вакытта яхшы белегез. Аллаһуның һәм Рәсүлнең сезгә каршы сугышуларын үзегезгә лазым иткән буласыз. Арттырып алу өчен бурычка бирүчеләр, әгәр тәүбә итсәгез, бурычка биргән малыгыз сезнеке. Биргәнегез хәтлегенә алыгыз. Бурычка биргән кеше арттырып алу белән зулым итмәсен, һәм бурычны киметеп бирү белән бурычка бирүчегә дә зулым ителмәсен. Әгәр сездән бурычка алган кешеләр бурычларын түли алмаслык фәкыйр булсалар, бурычларын түләргә мал тапканнарына чаклы кичектерү сезгә лазымдыр. Әгәр бурычларын түләргә көче җитмәгән кешеләргә бурычларын үзләренә садака кылсагыз, сезнең өчен бик тә хәерледер, әгәр белсәгез. Хөкемгә Аллаһуга кайтачак дәһшәтле кыямәт көненнән куркыгыз. Ул көндә һәрбер кеше кәсеп иткән савабы һәм гөнаһы өчен тиешле җәзаны алыр. Ул көндә кешеләр савапларын киметеп яки гөнаһларын арттырып зулым ителмәсләр. И мөэминнәр,
Көтәргә вакытын билгеләп бурычка мал бирсәгез, малны һәм вакытны языгыз. Бу эшләрне арагызда бер язучы гаделлек белән язсын. Яза белгән кеше язудан баш тартмасын. Аллаһ аңа язуны өйрәткәне өчен шөкер итеп язсын. Бурычка алып торучы да күпме алганлыгын һәм кайчан бирәчәген дөрес әйтеп яздырсын һәм курыксын хыянат итәргә тәрбиячесе булган Аллаһудан. Үзенең бурычларыннан һәр нәрсәне киметеп әйтмәсен. Әгәр бурычка алган кеше надан яки дивана булса, я хәтерсез, телсез булып яздырырга көче җитмәсә, ул вакытта аның валисе гаделлек белән әйтеп яздырсын. Яздырган вакытта мөселман булган 2 шаһид билгеләгез. Әгәр шаһид булырга 2 ир табылмаса, ул вакытта бер ир, 2 хатын шаһид булсыннар, үзегез риза булган мөселманнардан. Әгәр хатыннарның берсе онытса, икенчесе хәтеренә төшерер. Әгәр шаһидләр мөселман булган хакимнәр алдына чакырылсалар, баш тартмасыннар, әлбәттә барсыннар. Ала торган һәм бирә торган хакларыгызны үзара вакытын билгеләп языгыз. Ул маллар кирәк зур булсын, кирәк кичкенә булсын. Хакларыгызны үзара гаделлек белән язып баруыгыз Аллаһ хузурында үзегез өчен хәерле, турылыклы шәһадәт бирергә ышанычлы һәм бурычларыгызның күпме икәнлегенә шик китермәскә якын. Әгәр сәүдәгез хәзер кулга бирешеп арагызда эш тәмам булганда язмасагыз, гөнаһ юк. Алыш-биреш эшләрегездә шаһидләр билгеләгез, ләкин язучылар һәм шаһидләр сездән зарар күрмәсеннәр. Ягъни аларны ялганга көчләмәгез һәм вакытлары булмаганда үз эшләрегезгә көчләп куймагыз. Әгәр аларга зарар итсәгез, үзегез фасиклардан булырсыз. Аллаһудан куркыгыз, хыянат итүдән сакланыгыз. Аллаһ сезгә хәерле, файдалы эшләрне өйрәтә. Әгәр сәфәрдә булып язучы тапмасагыз, ул вакытта бурычка алган кеше заклад бирсен. Ягъни бурычын кайтарып биргәнче, берәр бәяле әйбер биреп торсын. Әгәр бер-берегезгә ышанып язудан һәм закладтан башка бурыч бирсәгез, ул вакытта бурычка алган кеше инсаф белән бурычын иясенә тапшырсын һәм тәрбияче булган Аллаһудан курыксын. Эй шаһид булган кешеләр, шәһадәтегезне яшермәгез, сөйләшкән сүзләрегезне үзгәртмәгез. Әгәр шаһид булган кеше шаһидлек эшендә дөреслекне яшерсә, аның күңеле гөнаһкардыр. Бит Аллаһ сезнең эшләгән эшләрегезне белүче. Җирдәге вә күкләрдәге барлык нәрсә Аллаһуның мәхлуклары. Аллаһудан башкага гыйбадәт кылмагыз. Күңелләрегездәге яман уйларыгызны яшерсәгез дә, яшермәсәгез дә уйларыгыз белән Аллаһ сезне хөкем итәр. Аллаһ үзе теләгән мөэминне гафу итәр һәм үзе теләгән кешене гөнаһы өчен газап кылыр. Әлбәттә Аллаһуның һәр нәрсәгә көче җитә. Мөхәммәд галәйһиссәлам Раббысыннан иңдерелгән Коръәннең һәр сүзенә ышанды һәм мөэминнәр дә ышандылар. Алар һәммәсе Аллаһуга, аның фәрештәләренә, китапларына, рәсүлләренә ышандылар һәм рәсүлләрнең берсен икенчесеннән аермыйбыз, барчасына да бер тигез ышанабыз диделәр. Вә әйттеләр: Без Аллаһ сүзләрен ишеттек һәм буйсындык, и Раббыбыз, ярлыклавыңны сорыйбыз, шуның өчен сүзләреңне ишетеп буйсынабыз һәм ахырда сиңа кайтабыз дип. Аллаһу Тәгалә һич кемгә көче җитмәгән эш белән көчләмәс, мәгәр көче җиткән эш белән көчләр. Берәү Аллаһуга буйсынып изге гамәлләр кылса, файдалы эшләрне генә эшләсә, файдасы үзенәдер. Әгәр берәү Аллаһуга карышып гөнаһларны, явыз эшләрне кәсеп итсә, газабы үзенә. Аллаһуга итагать итүче мөэминнәр әйтәләр: "Эй Раббыбыз, лазым булган изге гамәлләрне онытып калдырсак, яки хаталанып гөнаһ эшләсәк, булар өчен безләрне газап белән тотма. Эй Раббыбыз, әүвәлге өммәтләргә йөкләгән авыр йөкләрне безгә йөкләмә. Эй Раббыбыз, көчебез җитмәслек, сабыр итә алмаслык авыр бәла-казаларны безләргә йөкләмә. Безләрне гафу ит һәм ярлыка, һәм дә безгә рәхмәт кыл. Эй Раббыбыз, син безнең хуҗа, барча хаҗәтләребезне син генә үтисең, кафирләргә каршы турырга, аларны җиңәргә безгә ярдәм бир." Шуның белән Коръәндә иң зур сүрә булган Бакара, Сыйыр сүрәсе тәмам булды.